Хәерле көн, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич, газиз милләттәшләр, хөрмәтле утырышта катнашучылар. Бөтен Рәсәй татар авылы эшмәкәрләре җыенын башлап җибәрергә рөхсәт итегез. Без быел 7нче тапкыр әлеге чарага җыелдык һәм эшне башлап җибәрәбез. Бүген һәр елдагыча үзебезнең эшне үзебезнең Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Минниханов катнашуында башлап җибәрәбез. Бүгенге җыенда шулай ук Татарстан Республикасы хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкилләре, җәмәгать эшлеклеләре, татар зыялылары, Россия Федерациясенең 38 төбәгеннән килгән татар авылларыннан 784 эшмәкәр катнаша. Иң зур делегация Башкортстан Республикасыннан 80 кеше. Шулай ук күпләп эшмәкәрләр килгән төбәкләр ул Мордовия Республикасы, Ульяновск, Самара, Пенза өлкәләре. Мәгълүм ки, 1 март көнне форум делегатлары 5 дискуссион мәйданчыкта һәм татар авылларының социаль-икътисадый нигезен булдыру эшмәкәрләренең роле дигән сессиядә фикер алышты. Монда яңгыраган барлык тәкъдимнәр форумның гомуми резолюциясенә керәчәкләр. Шулай ук форум кысаларында 2 март көнне делегатлар Татарстанның Әлки районына сәфәр кылды. Алар райондагы авыл эшмәкәрләренең хуҗалыклары һәм татар авылларының яшәвеше белән таныштылар. Әйтәсем килә, монда безнең авыл хуҗалыгы министрлыгы, Әлки район муниципаль җитәкчесе бик зур үзләренең рольләрен керттеләр һәм безне шушы эшләргә ярдәм иттеләр. Шуңа күрә әйдәгез әле, хөрмәтле милләттәшләр, барыбыз да кул чабып, аларга рәхмәтен белдерик. Менә без монда иртүк инде барыбыз да Россия төбәкләрендә җитештерелгән азык-төлек һәм халык кәсәбе товарлары күргәзмәсе белән таныштык. Монда илебезнең төрле төбәкләреннән 37 шәхси эшмәкәр үз хезмәт җимешен тәкъдим итте. Шуңа күрә хәзер инде без пленар урышка күчерәбез. Әйтәсем килә, безгә беренчедән регламент кирәк. Без бу пленумны башлар җибәрер алдыннан үзебезнең милләттәшләрнең кемнең чыгыш ясыйсы килә дигән сораулар биргән идек. Хактан да теләүчеләр күп булды. Ләкин без регламентка карап берничә генә кеше калдырдык. Шуңа күрә әгәр дә һәрбер чыгышчыга 7 минутка хәзер вакыт бирсәк, без ул чагында эшне үз вакытында бетерә алабыз. Бүтән фикерләр бармы? Ул чагында минем әйтәсем килә, регламент буенча чыгышчыларга 7 минут бирик һәм кем чыгыш ясый, минем зур үтенечем шушы регламент буенча эшләгез, чөнки безнең озак вакыт әйтелгән. Әгәр дә инде сез регламентның артыграк чыксагыз, бүтәннәргә чыгыш ясау авыррак булачак. Шуңа күрә тагын әйтәсем килә, хөрмәтле милләттәшләр, безнең бүгенге җыен онлайн режимда Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сифатында һәм Татар информ Республикасы мәгълүмат агентлыгы порталында бара. Без быел яңа бәләкәй генә өнләнеш ясадык инде. Мин 37 регион хуҗаларына, главаларга, губернаторларга үзем исемнән хат җибәрдем. Без Татарстанда 750 татар эшмәкәре җыябыз. Авыллардан дип сезнең өлкә буенча шундый квота дип, әгәр дә мөмкин булса, очрашып ярдәм итегез. Һәм Татарстаннан кайткачтан нинди фикер булды, нинди анда безнең алга бара торган омтылышлар бар, нинди нәтиҗәләр, нинди үрнәкләр бар дип, шуңа күрә шундый хат килде. Күбесегез без әйттек, безгә әйттегез инде, чакырдылар, шалтыраттылар, белештеләр, ярдәм кылдылар дип, шулай ук уйлап әйтәсем килә, бу беткәннән соң шундый очрашулар булса, без бик шат булырбыз. Хәзер регламент буенча чыгыш ясауларга күчәбез. Бөтен дөнья, бөтен Россия татар авыллары иҗтимагый оешмасы советы рәисе, Башкортстан Республикасы Туймазы районы Йолдыз крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Галимов Фәнир Гыйльметдин улына сүз бирелә. Аның темасы татар авылларының икътисадый нигезен булдыру, үстерү юллары, ирешелгән уңышлар. Рәхим итегез, сезгә сүз. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Хәерле көн, мөхтәрәм Рөстәм Нургали улы, хөрмәтле делегатлар, килгән кунаклар. Бөтендөнья татар конгрессы каршында 8 елдан бирле эшләп килүче татар Россиянең татар авыллары Бөтенроссия иҗтимагый оешмасы авылларны саклау һәм берләштерү, аларның иҗтимагый һәм икътисади хәлен өйрәнү, анда эшләүче эшмәкәрләр арасында ныклы элемтә булдыру максатын алга куя. Бүгенге форум кысаларында очрашуыбызда безне борчыган проблемаларны уртак уртага салып сөйләшергә, аларның чишү юлларын бергәләп табарга ярдәм итәр дип ышанабыз. Без бүген шактый катлаулы, үзенчәлекле чорда яшибез. Илнең азык базарында килеп чыккан кыенлыклар эшмәкәрлек хәрәкәтенә дә шактый сизелерлек йогынты ясый. Безнең оешма вәкилләре моны бик яхшы аңлый һәм килеп туган шушы авыр шартлардан чыгу юлларын бергәләп эзлибез. 17 елның августында Пермь өлкәсе татар эшмәкәрләре башлангычы белән уздырылган беренче икътисади форумда шушы актуаль мәсьәләләр күтәрелде. Бу чарада Россиянең татар авыллары оешмасы рәисе урынбасары Алмаз Хавиев делегатларны Пермь өлкәсе татар авылларының бүгенге икътисади белән таныштырды. Авыл хуҗалыгы тармагына караган төрле темаларга түгәрәк өстәлләр оештырылды. Татар булган җирдә ат бар, ат булган җирдә татар бар диләр. Кызганычка каршы, соңгы елларда әлеге терлек саны күпкә кимеде. Килеп туган хәлне исәпкә алып, бүгенге көндә татар атлары белән кыю, тәвәккәл карарлар кабул итүебезне көтә дип тулы ышаныч белән әйтә алабыз. Шушы җәһәттән Башкортстанның Кушнарен районында туып үскән Марсел Әлтәф улы Әхияретдинов татар атларын бар дөньяга танытуның үзенчәлекле ысулын уйлап табып, бер төркем инициативалы кешеләр белән атларда хаҗга сәфәр кылу тәкъдиме белән безнең оешмага мөрәҗәгать итте. Аның фикеренчә, бу татар атларының чыдам, ышанычлы терлек икәнлеген генетик ысуллар белән генә түгел, ә гамәлдә тикшереп карарга мөмкинлек бирер иде дип ышандыралар. Марсел Әлтәф улы үзе дә берничә ел дәвамында Башкортстанның Иглин районында яшәүче Хәсән Идиятуллин белән борынгы нәселле татар атларын үрчетү белән шөгыльләнә. Ат җене кагылган кешеләрне үз янына тупларга, барларга тырыша. Татарстанның Лениногорск районында да мондый ат җене кагылган безнең шәхесләребез бар. Татар токымлы атлар асраучы фермер Фәрит Нәбиуллин күпләрегезгә таныштыр дип уйлыйм. Инде берничә ел дәвамында аның тарафыннан оештырылучы бәйге традицион милли күңел ачу чарасы, җәен узучы кымыз бәйрәмнәре матур традициягә әверелде. Гомумән, авыл җирләрендә туризмны җәелдерү максатыннан Фәрит әфәнде тарафыннан байтак эшләр башкарыла. Ә инде авыл җирендә туризм белән шөгыльләнү бизнесның күп кырлы итә дип уйлыйбыз. Алда әйтелгәннәрне искә алып, Татарстан хөкүмәтенең шушы изге ниятне башкарып чыгуда ярдәм күрсәтүен сорыйбыз һәм татар атларының киләчәктә үзләрен бар галәмгә танытуына ныклы ышанычыбызны белдерәсебез килә. Безнең иҗтимагый оешма 17 елда инде июль аенда тагын бер зур проект тормышка ашырды. Июль аенда Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында беренче тапкыр Ык буе авыллары Сабантуе уздырылды. Чарага Татарстан, Башкортстан, Ырымбур, Россиянең бик күп төрле төбәкләреннән кунаклар һәм инде чит илдән, Австралиядән, Кытайдан, Германиядән, Төркиядән кунаклар килде. Инде бу үзе бер милли бәйрәм, дуслык күперенә әверелде. Бу күркәм чараны уздыру хокукы быел эстафетаны тапшырылды, Татарстанның Азнакай районына тапшырылды. Шушы күркәм вакыйгага бу көнне ачык һавада Бабай утары этно авылының ачылу тантанасы да өстәлде. Бу музей комплексы 17, 18, 19, 20 һәм 21 гасырларны гасырларда халкыбызның яшәешен күрсәтә торган объектлар, саман кирпичтән салынган йортлар, салам түбәле йортлар, җил тегермәне һәм инде башка тарихи ядкәрләр күрергә була бу этно авылда. Бүгенге көндә исә конгресс белән берлектә җәй айларында Бабай утарында талантлы татар балалары өчен сәләт лагерь оештыру проекты өстендә эш башладык. Сәләт Бабай Утар лагерында сменасында алдында торган иң мөһим бурыч мәсьәләләрнең берсе Татарстан һәм Башкортстанда яшәгән авыл балаларына хезмәт тәрбиясе бирү. Киләчәк буында туган авылыбызның киләчәге өчен җаваплылык хисе, туган якка, табигатькә мәхәббәт тәрбияләү. Оештыручылар махсус программа буенча балаларны җир кешесенә хас иң гади күнекмәләргә өйрәтәчәк һәм шуның аша авыл шартларында да уңышлы яшәргә һәм эшләргә мөмкин икәнлеген күрсәтәчәк. Инде бу шушы оешманы минем әйтәсем килә, без бөтенебез дә Татарстанга шундый иттереп карыйбыз. Татарстан тирәсендә гомумән бик күп татар авыллары. Мин тагын да шушыңа өстәп әйтер идем, шушындый ук форумнарны без Киров өлкәсе белән, бүтән өлкәләр белән тагын да таныштырсак, безнең балаларыбыз аша, безнең дуслыгыбыз тагын да ныгыр иде. Шушы сәләтен үткәрү бөтен якка да Татарстан, Башкорт Татарстанны әйләнеп һәм беребез булсак, шулай дип уйлыйбыз без. Безнең оешма алдында торган иң мөһим бурычларның берсе татар авыллары тарихын барлау. Шушы юнәлештәге эшне җанландыру максатыннан 17 елда бөтен дөнья татар конгрессы безнең Мирас журналы белән берлектә Минем авылым иҗади һәм эзләнү тикшерү эшләре конкурсын уздырдык. Бәйгегә барлыгы 230га якын эш кабул ителде. Димәк, халкыбызның үзенең үткәне белән кызыксына, киләчәге хакында уйлый. Милли гореф-гадәтләрне саклауга да үз өлешебезне кертәбез. Мисал өчен, берничә ел дәвамында Татар авыллары ассоциациясе Киров өлкәсе татарларының мәдәни мәгърифәт иҗтимагый оешмасы белән берлектә хоккей ярышлары уздырып киләбез. Аларның максаты авыл җирлегендә спортның бу төренә яшьләрне җәлеп итү һәм илнең төрле регионнарында урнашкан татар авылларында яшәүче милләттәшләребез арасында милләт мәдәни багланышлар булдыру. Мисал өчен, 18 елның гыйнварында узган ярышларда Россиянең төрле регионнарыннан килгән командалар катнашты. Инде бу эшне без дәвам итәрбез дип сөйләшеп куйдык инде киләсе елда да. Чыгышымда безнең оешма белән тыгыз элемтәдә торган үрнәк итеп куярдай шәхесләребезнең дә исемнәрен телгә аласыбыз килә. Милли гореф-гадәтләребезне саклап калырга юнәлтелгән мәдәни чараларыбызның иганәчеләре Уфадагы Стройтехком җаваплы чикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Минвәрис Мәрвән улы Усманов, Ульян өлкәсе Иске Кулатка муниципаль районы башлыгы Эдуард Әнвәр улы Ганиевка зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Самара өлкәсенең Щелно-Варшина районы Совет Нурлаты авылында туып үскән. Бүген Самарада яшәүче абыйлы энеле Шәүкәт, Миҗәүгәт Илмухиннарны да башкаларга үрнәк итеп куясы килә. Туган авылына җан өрергә тырышкан. Бу егетләр киләчәктә Совет Нурлатында парк төзергә һәм шушы җирдә Сабантуй үткәрүне гадәткә кертергә телиләр. 16 елның 20 августында парк булачак урында Илмухиннар ярдәмендә Совет Нурлатын төзүгә көч салган фидакар хезмәт ияләренең эшен символлаштырылган сабанга һәйкәл куелды. Без дә бу чарада катнашып, Самара татарларының уңганлыгына сокланып, уңай тәэсиратлар белән кайттык. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә бу асыл егетләр Самарада тагын бер татар мәктәбе ачу теләге белән янып яшиләр. Инде бу егетләрнең проблемалары бар, чөнки безнең җир мәсьәләсе бик катгый авыр. Фермерларга җир алып эшкә башлау өчен безнең Россия законында шушындый этнотуризм ачтыр өчен бик катгый су буенда эшләргә ярамый, урманга керергә тагын ярамый, ә туризм бит тау башында үткәреп булмый, су буенда булырга тиеш, урман буенда кеше ял итәргә килә икән, менә шушы проблема бик зур инде. Моны бергәләп депутатлар һәм инде җитәкчеләребез шушы эшне эшләсәләр бик шат булыр идек без. Башкортстанның Чакмагыш районы Аблай авылында да уңган булган татар егетләре яши. Илнур Сакаев, Рамил Хабиров, Таузих Шираев, Айдар Габдуллин кебек эшмәкәрләр тырышлыгы белән сүнеп барган авыл бүгенге көндә яңа сулыш ала. Юллар төзекләндерелә, кешеләр өчен яңа эш урыннары булдырыла. Милли бәйрәмнәр, спорт ярышлары һәм башка чаралар даими үткәрелеп тора. Мондый милләт җанлы, уңган булдыклы эшмәкәрләребез башка районнарда да бар һәм аларның кылган гамәлләренә башкаларга үрнәк итеп куярлык. Әлбәттә, проблемалар да юк түгел. Дөресен әйткәндә, алар җитәрлек. Беренче нәүбәттә безне борчыган нәрсә авылларыбызның картаюы, аларда яшьләрнең төпләнеп калмаулары. Танырга кирәк. Бу шактый катлаулы мәсьәлә. Ул бөтен Россия дәүләте өчен дә зур әһәмияткә иядер дип уйлыйбыз. Авылларда яшь гаиләләр корылмаганда вә төпләнмәгәндә аларның үсешен тәэмин итүдә гаять кыенлаша. Балалар тумый икән, авыл мәктәпләре дә бетүгә бара. Русия төбәкләрендә шул сәбәпле күпме татар мәктәпләре ябылды, күпме балалар бүген еракта урыс мәктәпләренә йөрергә мәҗбүр. Ә балаларыбыз туган телне онытып, урыс теленә күчкәндә, әлбәттә, авылларның милли йөзе дә җуела. Күрәбез ки, татар авылларын саклап калу һәм үстерү мәсьәләләре милли мәктәпне яшәтү проблемасына килеп тоташа. Дөресен әйткәндә, алар тыгыз бәйләнештә бара. Без күптән әйтеп килгән бер хакыйкатьне танырга тиешбез. Авыл ул ныклы икътисади нигезе булганда гына яши ала. Ә бүген базар шартларында мондый нигезне фәкать эшмәкәрлек хәрәкәте генә булдырырга сәләтле дип уйлыйбыз һәм шушы башка чара юк дип уйлыйбыз без. Рәсәй киңлекләрендә уңышлы татар авыллары байтак, аларның яшәешенә күз салсак, бер нәрсә комачаулый. Кайда административ басым юк, шул җирләрдә эшмәкәрлек хәрәкәте көчәя бара. Ә бу административ басым күп җирләрдә эшмәкәрлек юлына күчәргә теләгән авыл кешесе шул киртәләргә килеп терәлә дә инде. Кызганыч, мондый зар моң Татарстаннан да күп ишетелә. Югыйсә тарихи ватаныбыз Татарстан барыбызга да үрнәк булырга тиеш бит. Без бу эшмәкәрләр җыеннарын юкка гына уздырмыйбыз дип, шундый чыгымнар чыгарып уздырмыйбыз дип саныйм. Шуңа да әйдәгез, бергәләшеп уйлашыйк. Әлеге бюрократик афәтне ничек җиңәргә икәнен уйлашыйк. Чыгышымның азагында шуны әйтәсем килә. Безнең кичә кичен бөтен Россия татар авыллары оешмасының совет утырышы уздырдык. Анда инде 3 сәгатькә якын утырдык без. Бик күп фикерләр булды, бик күп әйтүләр һәм менә безнең совет әгъзалары теләген үтәп, шуны әйтәсем килә. Киләчәктә бу форум нәтиҗәле, милләтебезгә файдалы булсын өчен делегатлар итеп авыл өчен янып йөргән чын фидакарь кешеләр килсен иде. Рәхмәт, рәхмәт өчен. Бик зур, бик зур рәхмәт, Фәнир әфәнде, бик төпле доклад булды, безнең төп доклад инде. Шуңа күрә хактан да һәрбер әйткән сүзегез, җөмләгез ул дөрес. Менә минем килгән милләттәшләргә әйтәсем килә иде инде, менә авылларда гаиләләр кору, балалар табу буенча безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевичның карары буенча без 1 январьдан башлап авыл җирлекләрендә гаиләләрдә туган балаларга грант или бер күләм премия бирә башладык. Беренче бала туганга һәм өченче бала туганга. Шуңа күрә, субханалла, аларны алучылар бар инде, туа башладылар. Шуңа күрә алар туу премия белән бәйләнмәгәннәр. Ләкин калганнары, Алла бирсә, карап, бу хактан да авылларны саклап калу өчен, гаиләләр кору өчен, балалар табу өчен безнең уйлауча зур ярдәм булачак. Шуңа күрә алга таба барабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, менә күп тә түгел генә Мәскәүдә авыл хуҗалыгы өлкәсендә бөтен Рәсәй күләмендә эшмәкәр уңыш бәйгесе үтте. Иң яхшы авыл хуҗалыгы проекты номинациясендә Кырдан кибет киштәсенә кадәр дигән проект белән безнең Чувашстан Республикасында Сәнҗапов крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Рәшит Шайхулла улы Сәнҗапов катнашты һәм икенче урынга лаек булды. Әйдәгез аны барыбыз да котлап кул чабыйк әле. Һәм мөмкин булса шушы проекты белән без аны үзең фикерен алыштыр дип докладка чакырабыз. Хактан да Рәшит Шайхулла улы татар авылының социаль икътисадый нигезен булдыру максатында кырдан кибет киштәсенә кадәр проектын тәкъдим итә. Хәерле көн, хөрмәтле президент, президиум һәм коллегалар. Россиядә 4000 нән артык төрле хәлдәгеләре татар авылы бар. Бар бик хәллеләре дә, бетә барган татар авыллары да җитәрлек, урталыкны саклап яшәүчеләр дә байтак. Вакытында безнең Озынкуак авылы бетеп баручы авылларның берсе иде. Шул чакта без туган авылларына битараф булмаган авылдашлар белән бергәләп түгәрәк өстәлләренә утырып авылыбызның ничек саклап калырга дигән сорауга җавап эзләдек. Озак сөйләшкәннән соң бу без бер фикергә килеп, үзгәртүне бүген башламасак, иртәгә соң булыр дигән уйга фикергә килдек. Бу 2008 ел иде. Авыл халкының дусларының ярдәменә ышанып, дәүләт программаларына таянып, банктан кредит алып, хуҗалыкны аякка бастыру эшенә керештек. Авылларда булган кече бизнеска җиңел түгел. Еллар эчендә без зур сынаулар аша уздык. Мин үземнән чыгып әйтәм, шул вакыт эчендә тәҗрибә дә тупларга өлгердек. Бүген инде шул уңышларыбызны авыл җирендә эшләп ятучы башка эшмәкәрләр белән дә бүлешергә телибез. Бүгенге көндә экспертиза узган, туган җирдә үстергән һәм җитештерелгән продукция девизы белән кырдан кибет киштәсенә кадәр дигән әзер проектыбыз бар. Инде алда телгә алынганча, безнең бу проектыбыз Россия күләмендәге бәйгедә икенче урынны алды. Безнең проектның уникальлеге нәрсәдә? Беренчедән, безнең азык, чимал һәм техник базабыз бар. Бу безгә югары сыйфатлы һәм конкурентлыкка каршы тора алучы продукция җитештерү мөмкинлеге бирә. Икенчедән, үзебезнең сату нокталарыбыз булу. Продукцияне арадашчыларсыз һәм кибет челтәренә урнаштырмыйча, турыдан-туры халыкка сатып, бәя сәясәтен контрольдә тота алабыз. 2017 ел авыл хуҗалыгына зур тәэсир ясады. Бөртекле культураларның сөт бәяләренең кискен төшүенә китерде. Безнең проект исә шундый вариант предлагать итә, значит, бөртекне сатмаска, терлекчелек аша үткәреп һәм әзер продукцияне генә сатуга чыгарырга. Шул сәбәпле бизнес бәяләр сикерешеннән саклана. Әлеге проектның тагын бер мөһим ягы бар. Ул авылларны саклау һәм үстерү, авыл кешесенә эш урыннары булдыру, авыл казнасына налоглар түләү, авылның социаль һәм җәмәгать тормышында актив катнашу. Төп максатыбыз уңышлы тәҗрибәбез белән уртаклашу. Без әлеге проектны башка төбәкләрдә үстерү юнәлешендә килешүләр алып барырга әзер. Бергәләп сату базарыннан сыйфатсыз продукцияне кысып чыгару һәм илебездә натураль продукцияне җитештерүне һәм куллануны пропагандалау. Шуңа күрә, хөрмәтле коллегалар, дөресен әйтергә кирәк, колбаса булса иттән булырга тиеш, творог булса сөттән булырга тиеш. Кече бизнес белән шөгыльләнүче милләттәшләребезгә берләшергә кирәк. Бүгенге заман таләбе шундый. Без берләшеп, бер юнәлештә эшләмәсәк, киләчәк уңышлы булмаячак. Бүгенге көндә кооперативлар өчен дәүләт программалары эшли. Минем бер тәкъдимем дә бар. Россия төбәкләрендәге татар авыллары эшмәкәрләренең эш тәҗрибәсе белән уртаклашыр өчен, якыннан-якын танышыр өчен, бер мәйданда җыелышып, шул тәҗрибәләр белән уртаклашыр өчен Татарстан президенты канаты астында зур бер бизнес бәйге игълан итәргә. Һәм шул бәйгене игълан итеп, менә нәкъ бөтен Россия татар авыллары җыены кысасында уздырылса, безгә тагын да бер берләшергә бер матур чара булыр иде. Тагын бер матур күренешкә тукталып үтәсем килә. Бүгенге көндә Озынколак авылында 300гә якын йорт җир яши. Шуларның 300 йорттан 90 300 йорт арасында 91 эшмәкәр уңышлы эшләп яшәп яталар, көн күреп. Яшьләр күп кала авылда. Алар үзләренә шөгыль табып, үз эшләрен булдырып, көн күрәләр һәм яратып яшиләр. Бу инде авылның бәясе арта дигән сүз. Авылыбызның кыйммәте артуда, дәрәҗәсе күтәрелүдә Бөтендөнья татар конгрессы һәм Татарстан Яңа гасыр телевидениесенең эше әйтеп бетергесез күп. Аны әйтергә кирәк инде, алар килеп безгә ниндидер биналар, ниндидер чыгымнар тотып нәрсәләрдер ясап бирмәделәр. Аларның эше нечкәрәк, уникаль дип әйтергә кирәк. Вакытында аларның эшләгән эшләренә бәя бирү өчен сүзләр табу да кыен. Аларның эше нәрсәдә? Авылыбызның тормышына кереп, халык белән эшләп, авылдашларны уятып җибәрделәр. Безнең халыкка күп кирәкми. Безнең эш нәтиҗәләребезне күрсәтеп, мактап һәм өмет ышанып, ышаныч уяттыгыз. Без рухланып киттек. Юллар төзек, йортларга сулар тарттык, газ кергән, федераль трасса өстендә йорт саен икешәр-өчәр машина. Аллага шөкер, халыкның тормышы матур якка шактый үзгәрде. Артка борылып карап нәтиҗә ясасак, алга таба барырга тагын бер омтылыш булачак инде ул. Эшләгән эшләребез күп, эшлиселәре дә байтак. Без үзебезнең уңышларыбыз белән бүлешергә һәрчак әзер. Уңышлы авыллар башка төбәкләрдә дә, уңышлы авыллар да, уңышлы эшмәкәрләр дә башка төбәкләрдә күп. Менә быел 7нче тапкыр татар авыллары эшмәкәрләр җыены уздырыла. Уңышларыбыз белән бүлешергә, тәҗрибәбез белән уртаклашырга, фикеребезне җиткерергә, республика җитәкчелеге белән очрашырга бик тә кирәкле проект ул. Аның әһәмияте бик зур. Хөрмәтле коллегалар, бу файдалы, кирәкле эшебез дәвамлы булсын иде. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рәшит әфәнде, сезгә эшегездә уңышлар. Хактан да безнең өчен бу зур горурлык. Әле күптән түгел генә Олимпиада вакытында без үзебезнең Алина белән бик нык горурланган идек. Шуңа күрә менә шундый безнең эшмәкәрләр Рәсәй күләмендә, дөнья күләмендә алга чыксалар, подиумга берселәр, безнең өчен бу зур горурлык һәм татар милләте өчен зур байлык. Шуңа күрә рәхмәт. Хәзер инде минем сүземне бирәсем килә Илдар Рөстәм улына Сидиков, ул безнең Татарстанда Әлмәт муниципаль районы Җиләкле Үзән оешмасы җитәкчесе, эшмәкәрлек хәрәкәтен җәелдерү җиләк-җимеш тармагының мөмкинлекләре. Хәерле көн. Безнең Җиләкләр Үзән фермер хуҗалыгы 2012 елдан эшли башлады. Май аенда без минем ярдәмчем белән 2 гектар итальян технологиясеннән җир җиләген, клубниканы утырттык Зелендол районында. Шул елда бездә бик әйбәт урожай җыйдык. И шул акчага 13 елда уже 5 гектарга арттык шул это майданыбызны. Вот, җиләк унышның җыйган вакытта Ватаным Татарстан газетасынан Лилия исемле корреспондент безгә килгән иде. Без аның белән яхшы гына язма эшләдек. Әңгәмәбез ахырында җиләк үстерү тармагында буенча шактый гына идеяларым булу турында һәм Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы министры Марат Готов улы Ахметов белән бүләшәсем килә турында язуны үтәгән идем. 3 көннән соң Марат Готов улы безгә килгән иде. Без министр белән күзгә күз очрашып, республикада җиләк үстерү тармагында кагышлы мәсьәләләр буенча сөйләштек. Минем өчен Татарстанның авыл хуҗалыгы министры үз эшеннән остасы, үрнәк кеше булып тора. Минем карашка бу Россиядәге иң яхшы авыл хуҗалыгы министрлыгы. Рәхмәт сезгә, Марат Готович. 2014 елда безнең хуҗалыгыбызда Татарстан президент Рустам Нургалиевич Минниханов да танышты. Аның килүсенең нәтиҗәсе булып республикабызда җиләк үстерү тармагында төгәл план булдыру булды. Бүгенге көндә 50-дән артык җиләк үстерү хуҗалыклары эшли, аларда дөньякүләм тәҗрибә кулланылып, җир җиләге, курак җиләге, карлыган, кара берлеген, ежевика иң яхшы сортлары үстерелә. Әлеге тармакны эшләтеп җибәрү өчен 450 мең акча сумнан артык акча кертелде шул отрасльгә. Җиләк кластерындагы һәм фермер түбәндәге ташламалар һәм субсидияләр алу мөмкинчелегенә ия. 70% су белән тәэмин итүгә, 40% техникага, шулай ук үсентеләргә утырту һәм күп еллык үсентеләрне карау өчен махсус федераль субсидияләр дә каралган. Россиядә җиләк үстерү тармагы 2004 елда яңа күчләр белән башланып китте. Бу ел бу хәл санкцияләр кертелү сәбәпләре валюта бәясе артуы һәм сорауга бәйле дефицит барлыкка килү нәтиҗәсен булды. Бүгенге көндә җиләк эшкәртү ширкәтләрдә челтәре яхшы сыйфатлы продукт ва күләменә кытлык кичерә. 2017 елда күпләп сату алучылар 1 тоннага бакча җиләге клубникага 210 мең 600 мең сумгача оптовый бәяләр булган. Кура җиләге, кара берлеген, бакча җиләген пленкалы туннельләрдә үстерү табышы һәм матди яктан арзанга төшә. Әлеге ысул белән үстерелгән вакытта вегетация срогы арта, үсентеләргә карау суы һәм башка хәвефләрдә зыян күрү күрсәткечләре кими. Татарстанда 1 гектардан тотраклы рәвештә бакча җиләге шул клубникадан 45 тоннагача, кура җиләге 35 тоннагача, кара берлегән шул ежевика 25 тоннагача җыеп алына. Республикада җиләк-җимеш турмаган үстерү өчен яхшы шартлар тудырылган һәм үзенең нәтиҗәсен бер дә бирә. Мисал өчен, 12 елда әлеге тармакта 2 гектар җир эшкәртелсә, 2017 елда җир мәйданнары 450 гектарга кадәр җитте. Җиләк культурасына һәркайсы да сатып алучылар тарафыннан сорау һәм кызыксыну тудыра. Мисал өчен, кара карлыган үстерү таласына белү механиклаштырылган. Үсентеләрне утырып, аларны карап тора. Уңышлы җыю механик юл белән башкарыла. Уңыш бу очракта 1 гектардан 14 тоннагача җитә. Плантацияларны үстерүне утырткач та икенче елда үч җимеш бирә башлыйлар. Әлеге карлыдан уңышны 15 ел буе җыярга мөмкин. Карлы карлыган корткычлар зыяны ва булу нәтиҗәсе аны карата минималь эшкәртү кулланыла. Шунлыктан үзәр уңыш экологик яктан чиста була. 100 гектар майданны утыртып, әлеге кырны эшкәртү һәм уңыш җыю минималь кеше хезмәттән кулланылган гыйбарәт. Бүгенге көндә Әлмәт районында 97 гектар майданында тамчылы су сибү технологиясен кулланып, кара карлыган үстерелә. Әлеге җирдә комбайн белән җыеп алы мөмкинчелеге булган иртә һәм илгәре торган сортлары утыртылган. Комбайн куллану уңышның 97% җыеп алырга мөмкинчелеге бирә. Шулай ук бүгенге көндә безнең компаниябез 1 миллион карлыган һәм 500 мең каракыр җиләге үсентеләрен үстерү өчен махсус цехлар, меристемный лабораторияләр буенча эшли. Хәзерге вакытта Татарстанда югары технологияләр, плантацияләр булдыру өчен бик зур, бик тә уңайлы шартлар бар. Россиянең башка бар регионында да әлеге тармактан җилдерүгә һәм үстерү буенча бу кадәр ярдәм күрсәтелми. Күптән түгел без бөтен Европаны буйлап Ирландиянең Хайгров заводыннан туннельләрдән, теплицалардан, конструкцияләрдән күчермәсен алдык. Әлеге конструкцияләр ясау өчен иң отышлы тәкъдимне Казан теплицалар заводына бирелде. Алга таба әлеге эшлибез шул завод белән планлаштырылабыз. Бүгенге көндә Яшел Үзән районында заманча җиләк җимеү саклау урында төзелде. Якын арада Әлмәттә районда шундый гына цех тоже керетелә эшкә. Вот, киләчәктә әлегә 2 ел 2 үзәк фермер җитештерелгән продукциясен саклау һәм Европа кооперативларына нигезендә сату өчен кабул итә алачаклар. Татарстанда 1 гектар җирдән 15 миллион сум табыш алу мөмкинчелекләре бар. Бары тик тагын да тырышып эшләргә һәм яхшы сыйфатлы продуктлар үстерергә кирәк. Шуны да әйтәсем килә, Әлмәт районында Айрат Ринатович Хайруллин башлаган һәм фермерлар инициативасыннан белән Яшелчәләр үзәнлеге Овощная долина дигән яңа проект төзелде. Әлеге проектта катнашларга теләге булган фермерга өчен уңайлы шартлар тудырылган. Мисал өчен, фильтрланган су үткәрелгән 2 гектардан алып 40 гектарга кадәр җир мәйданнары үстерелгән яшелчәләр сатуда кооперативны сату бүлеге ярдәме. Заманча яшелчә саклау урыннары утырту, үстерү һәм уңышлы җыю өчен заманча технологияләр, җирне эшкәртү өчен махсус техникалар паркы булдырылган. Шулай ук җиләк-җимеш һәм яшелчә өчен туңдыру линияләре эшли. Әлеге кооператив Европада эшләүче кооперативларның тәҗрибәсен кулланып төзелде. Шулай ук Әлмәттә районында яңа технологияләр эзләү һәм барлау буенча махсус бюро төзеләчәк. Киләчәктә әлеге эшчәнлек нәтиҗәсе чимал экономик так. Әлеге проект яңа технологияләр табып, аларны инвесторларга тәкъдим итеп, районнарга, җирләргә гамәлгә ашырылачак дигән максатта бурычлар белән уйланылган. Якын киләчәктә без Татарстанны Россиянең Голландиясенә әйләндерергә телибез, чөнки безнең халык талантлы һәм эшчән халык. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт. Бик зур, бик зур рәхмәт сезгә, Илдар әфәнде. Сез тырышып эшли беләсез. Менә бу докладны да тырышып татарча җырып чыктыгыз. Шуңа күрә бик зур, бик зур рәхмәт сезгә. Җырып чыкмады. Татарча сөйләде. Алай дип әйтергә ярамый. Татарча ук сөйләде. Аңа кул чабарга кирәк шулай итеп. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик дөрес, Рөстәм Нургалиевич, шуңа күрә эшне дәвам итәбез. Чираттагы сүз Башкортстан Республикасы Урал Агротехсервис җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять генераль директоры Зарипов Рәсим Миндефәрит улына бирелә. Аның темасы Башкортстан татарларында эшмәкәрлек традицияләре һәм бүгенге базар шартларында халкыбыз тормышына булган йогынтысы. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм Рөстәм Галинур улы, мөхтәрәм милләттәшләребез. Бер ел үткәнен сизми дә калганбыз. Без татар балалары Татарстан хөкүмәте чакыруы аркасында тагын да Казаныбызда. Ихтирамыгыз өчен зур рәхмәт. Беренче сүз үзем турында әйтеп китәм. Мин Зарипов Рәсим Миңнефәрит улы алтмышынчы елда Башкортстан Республикасының Илеш районында туганмын. Балачак һәм үсмер елларым Ямле Сөн елгасы буенда атлар көтеп, атлар чабыштырып үтте. Совет армиясе сафларында хезмәт иткәннән соң Башкорт дәүләт университетының юридик факультетын тәмамладым. Туксанынчы елда авыл хуҗалыгы техникасын запас частьлар белән тәэмин итү буенча беренче предприятием ачып җибәрдем. Берникадәр вакыттан соң төзелеш эшчәнлеген үзләштерә башлап, җаваплылыгы чикләнгән җәмгыять Урал Агротехсервис исемле предприятие оештырылды. Ике меңенче елдан алып Сургутгазпром җәмгыяте Республикасының баш каласының янгын саклау идарәсе һәм төзү белән төзү монтаж эшләре башкару буенча килешүләр төзеп эшли башладык. Соңгы 4 елда предприятие электрон сәүләрендә генә 1 миллиардка якын дәүләт килешүләре отты. Бүгенге көндә Башкортстан Республикасының муниципаль район администрацияләре белән социаль объектлар даирәсендә эшлибез. Болар мәдәният йортлары төзибез, балалар бакчалары, мәктәпләр, спорт заллары. Уфа шәһәренең администрация коммуналь хуҗалык төзекләндерү идарәсе белән шәһәрне төзекләндерү буенча төрле эшләр башкарабыз. Парклар, Уфадагы фонтаннар, ял итү урыннары барысы да Урал Агротехсервис предприятиесе куллары белән эшләнгән эшләр. Предприятиенең үзенең берничә материал-техник базасы бар, техникалары, механизмнары. Шулай ук гранит белән мрамор добывать итә торган карьерлары бар. Менә 2 ел элек гранит мрамор эшкәртү цехы эшли башлады. Бу эшләрдән башка туксан беренче елдан алып без инде юртаклар сынап карарга ният барлыкка килеп, атлар ала башладык. Атлар үрчетү максатыннан Башкортстан Республикасында берничә хуҗалык оештырылды. Алтай өлкәсендәге Катон ат заводы сатып алынды. Менә инде ун алтынчы елда, то есть ун җиденче елда аукцион вакытында йөздә ун тугызынчы санлы ат заводында без сатып алдык. Безнең юртаклар ярышларда традицион бүлекләр яулауда билгеле уңышларга иреште. Бүгенге көндә атлар Мәскәү, Казан, Уфа, Барнаул, Курган ипподромларында сынала. Бүгенге көндә предприятиенең атлар баш исәбе биләр күләменнән санаганда башкорт атлары 1000-нән артык, 100-дән артык урыс авыр йөк аты токымлы, 250 җирле атлар, 100-дән артык призлы токымлы атларга җитте. Бүгенге көндә предприятиенең 5 авылда эшлибез. Где-то 350 эш урыны саклап калдык. Эш хакы түләп барабыз. Забой цехы, ат итеннән деликатеслар җитештерү цехы, кымыз җитештерәбез. Бүгенге көндә Башкорт дәүләт университеты һәм Белоруссиянең сөт һәм сөт азыклары фәнни институты белән берлектә ат сөте һәм кымызны сублимацион азык җитештерү өстендә эшләр алып барыла. Безнең атлар арасында иске татар токымлы атларга охшаган атлар да бар. Чөнки 5-6 ел элек Идиятуллин Хәсән Сәгыйтҗан улы башлаган тәҗрибәле юнәлешкә барып кушылдык. Татарстан егетләре, биолог фәннәре докторы Хәйретдинов Раил Анвар улы, Нәбиуллин Фарид, Бакиров Фәнис безнең хуҗалыкларда еш кына эзләнүләр белән килеп йөрделәр. Нәтиҗәдә Татарстанда да берничә йөз баш иске татар токымлы атлар бәрәкәт булды. Кичәге сәфәребездә кайсыдырларын күреп тә кайттык. Хәзер инде бу хәрәкәтне Татарстан хөкүмәте карарлары белән махсус программа төзеп алга алып барырга гына кала. Бу чарада кулыбыздан килгән ярдәмне күрсәтергә һәрчак әзербез. Кичәге көн тәртибендә булган Әлкә районында күренеше күңелгә зур уңай йогынты ясады. Һәм безнең барыбызда да киләчәккә ышаныч һәм якты теләкләр уятты. Район башлыгы Никошин Александр Федорович аша безне каршы алган Әлкә халкына чын күңелдән барыбыз исеменнән дә зур рәхмәт белдерәбез. Сүземне йомгаклап әйтәсем килгән фикерем бу үткән җыен кебек чаралар бу билгеле бер урында җыелып бер-берең белән очрашу гына түгел, минемчә. Бу очрашулар үзара мөнәсәбәтләр урнаштырырга ярдәм итәләр. Яшәүгә дәрт, көч өстиләр. Үз эшчәнлегенә башка сыйфаттан карарга да мөмкинлек бирәләр. Бу очрашулар бер-беребезнең арасындагы киләчәк күпере. Барыгызга да исәнлек, саулык, егетләрне үткән бәйрәмнәре белән, хатын-кызларыбызны киләчәк бәйрәмнәре белән котлыйм. Рәхмәт, исәнлек. Бик зур рәхмәт сезгә, Рәсим әфәнде. Хактан да безнең монда иң төп мөнәсәбәтләрнең берсе. Сезне, хөрмәтле милләттәшләр, монда чакырганда, без беренчедән горизонталь буенча сезгә һәрберегезгә дә бер-беребезне танышып, аңлашып, нинди эшмәкәрлек эшлибез, кайда алырга була, ничек укырга була, кайда сатырга була, нинди проблемалар бар, нинди аларның эшләү юллары бар, шуның буенча барабыз. Икенчедән, ватанда Татарстан күп кенә юнәлешләр буенча Рәсәй күләмендә без лидер, беренче, икенче, өченче урыннарда алып барабыз. Шуңа күрә монда килгәч инде үзебезнең стандартларны күрсәтеп, сезгә дә менә шундый эшләргә мөмкинлек дип әйтеп күрсәтәсе килә. Менә Әлки районы булганда, Балтачта да булдык, бүтән районнарда да булдык. Без инде бәләкәй генә программаны үзгәрттек, авыл клубларын күрсәтеп, эшне генә түгел, авылда ничек тормыш барырга тиеш дип, шуларны да күрсәттек. Хактан да әгәр дә бер-беребезгә файдалы булсак, без инде файдалы булып күбрәк булса, шуңа күрә без бер-беребезгә рәхмәтле булырбыз. Менә без әйтәбез инде үзебез турында әле 7нче тапкыр гына очрашсак та, менә бу Оренбург өлкәсендәге безнең тәҗрибә ул уңышлы. 2 дистә еллар элек Россиядә беренче булып фермерлык таныклыгын алучылар арасында безнең Александров районыннан, Якфәр авылыннан Газинур Ягудин иде. Алар башта КФХ төзиләр, вакыт узгач инде җаваплылыклы чикләнгән җәмгыятьне әйләндерәләр һәм аның бүген монда улы Радик Газинур әфәнде һәм мин аңа сүзне бирер идем, ул директор булып эшли бу җәмгыятьтә. Аның темасы татар авылын саклап калуда эшмәкәрлекнең роле. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, президент әгъзалары, эшкуар дуслар. Мин Яхун Радик Газинур улы, үземнең туган авылым Якфәрдә яшим. Мишәр җаваплылыгы чикләнгән хуҗалык белән җитәкчелек итәм. Безнең Мишәр хуҗалыгының 6000 гектарга якын җире бар. Хуҗалыкта 15ләп механизатор, безнең механизатор. Безнең яктагы җирләр бик уңдырышлы булмаса да, уртача һәр гектарыннан 25 центнер иген суктырып алабыз. Мишәр хуҗалыгының тарихына бераз гына күз салсак, былайрак. Аңа нигезне әтием Газинур Рафкат улы Советлар Союзы булган чорда ук 1989 елны премьер-министр Иван Силаевның 25 кешедән иң беренче фермерлар ясау таләбе буенча фермер хуҗалыгы ача. Әтиебез Союзда һәм бүгенге Россия хөкүмәтендә беренче фермерлардан санала. Ул безне энем белән икебезне дә туган үскән җирне яратырга, нигезебезне хөрмәтләргә өйрәтте. Без 12 яшьтән комбайнда комбайнчы ярдәмче булып, 14 яшьтән үзебезнең СК-5 комбайннарында өлкәннәр белән ярышып эшләп үстек. Мәктәпне тәмамлаганда кем булабыз, кайда яшибез билгеле иде. Мин агроном, туганым Рамил юрист һөнәре сайладык. Мәскәүдә барып югары белем алгач, без кабат туган авылыбызга әйләнеп кайттык. Туганым Рамил юридик академик бетерсә дә, авылда яшәп, бүгенгечә көнне малчылык белән шөгыльләнә. Меңләгән Эделбай нәселле сарыклары үрчетә. Безнең бүгенге иң зур теләгебез үзебезнең туып үскән авылыбызны саклап кына калу түгел, чит ят җирләргә дә үрнәк итеп күрсәтү. Безнең авылда 220 йорт хуҗалыгы исәпләнә. Шунарда 530 кеше яши. Халкыбыз уңган, тырыш, иң мөһиме айнык. Авылдашлар матур, мул яшәсен өчен барлык шартлар тудырылган. Нәниләр өчен бала бакчасы, укучыларга 11 еллык мәктәп, спортчыларга спортзал, азык-түлек кирәксә 2 кибет, күңел ачарга, туйлар уздырырга 2 кафе һәм мәдәният йорты төзелгән. Дин юлына басканнарга мәчетебез, эш теләгәннәргә 2 пилмән ясау цехы, кондитер цехлар, каз үстерү фермасы, инкубатор, 2 тегермән бар. Авылда үткәрелгән барча бәйрәмнәрне Сабан туе, Оренбург өлкәсе татар авыллары эшләре арасында чаңгы ярыштыру уздыру, Бөек Ватан сугышы ветераннары багышлап бик матур стела төзү кую, авыл уртасындагы матур итеп мәчет салу эшләре барысы да авыл эшкуарлары ярдәмендә башкарылган эшләр. Без ничә гасыр башка милләтләр арасында яшәсәк тә, чын татар телендә мишәрләрчә горурланып сөйләшәбез, үз телебездә җырлыйбыз. Җырчы авылы диләр безнең Якфәр авылын. Татарның ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән керми дигән мәкале бар. Татар булып калуның бер авырлыгы юк. Без үзебездән, бу үзебездән тора. Хөрмәтле коллегалар, балаларыбызны татар итеп күрәсебез килсә, тел сакласын дисәк, әти-әни, әби-бабай балаларны бишек җырыннан татарча өйрәтергә тиешбез. Горур булыйк, бергә булыйк. Безнең берләштергән торган Татарстан Республикасы, бөтен дөнья татар конгрессына без рәхмәтле. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Радик әфәнде, дөрес әйттегез. Хәзер алга барабыз. Чираттагы сүз Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы Саба авылы Гафел гаилә компаниясе хуҗалыгы Галимуллин Алим Фирхәт улына һәм Галимуллина Эльмира Илнурат кызына бирелә. Аларның чыгышу темасы Гафел гаилә компаниясе эшчәнлеге. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, президиум, кадерле милләттәшләр, мин инде бу чыгышымны кешене хыял кая алып бара дип башлар идем. Чөнки мин үзем авыл малае, шулай да кечкенәдән урманчы буларак хыялландым. Һәм инде гел кечкенәдән агачларны үсү буенча кызыксындым, ничек алар үсәләр. И бу кызыксыну мине җир йөзенең нинди генә почмакларына алып бармады. Мин Англия, Америка кебек илләрдә укыдым, Европаның барлык илләрендә булдым. И бер сорау белән, алар анда ничек агач үстерәләр дип. Инде бу анда алган бөтен белемнәр белән инде мин үземнең илемә кайттым һәм күп кенә эшләрдә эшләгәннән соң Без Сабага, Саба районына күчендек и Саба урман хуҗалыгында эшли башладым. Миңа анда бик ошады, но көннәрнең бер көнендә инде без тормыш иптәшем белән бер фикергә килдек, үзебезнең бер гаилә компаниясе ачарга дип. Бу инде безнең нинди максат, без агач үстерү буенча питомник төзисе килде. Но ул вакытта безнең бер акча да юк, җир дә юк. Мин инде аптырагач теге шушы костюмнарны киеп Казанга да бардым, теге мен әйтәм, берәр программага, берәр нәрсәгә эләкмәдем икән дип, анда мин туры килмәдем инде. Кайткач, әйтәм, тормыш иптәшемә әйтәм, әйтәм, костюмны салдык та эшлик инде без дидем. Шуңа хәзер шуннан соң инде без шушы питомник ясыйбыз дип без инде күп кенә төр эшләр башладык. Агачтан өйләр төзү, ландшафтный дизайн, андарысын мин үземнең белемнәремне консультант буларак сата башладым. Но иң выгод теге иң рентабельности булып чыкты инде интернет-магазин, ул теге агачларны интернет аша, алма агачларны, ниләрне интернет аша сату. Без кыш буе заказ җыеп, яз көне таратабыз. Ул бик әйбәт эш булып чыкты. И без инде бу эш белән бу эш башланганда, эш башланганда бик кызык инде. Минем рәхмәт әйтәсем килә әниемә, әтиемә, туганнарыма. Минем әнием дә бүген монда. Чөнки алар бөтенесе ярдәм итте. Без һаман да бөтенебез бергәләп эшлибез инде бөтен эшне. И шушы адымнар белән без инде 2017 елда минемчә инде җиңүләр булды дип уйлыйм. Без үзебезнең Байлар Сабасында матур теге кибет ачтык. Бу инде садовый центр дип атыйк инде, Гафель. И монда безнең һаман да инде бөтен сату 70% ул бара инде интернет аша. Но монда безнең күп чаралар уздырабыз. Безнең кибетнең максаты ул күп мероприятиеләр уздырып, кешеләргә, бакчачылыкка, табигатькә мәхәббәт уяту. Без шуның өчен бик эшлибез һәм без инде бик рәхмәтлебез Кадрия Рәисовнага безне Ак калфакны алып килгән өчен. Чөнки 170 кеше килеп киткәч, безнең оешманы күреп, безнең белән инде ул ниндидер бер яңа нәрсә күчерде безнең белән. Журналистлар кызыксына башлады. Теге бик зур рәхмәт, менә мондый җыеннарга чакыра башладылар. И мин рәхмәт әйтәсем килә инде безнең Саба район башлыгына, Рәис Нургалиевичка, чөнки безнең Сабада бик матур парклар, набережныйлар төзелде. И ул безгә ышанып, шул яшелләндерүне безгә тапшырды. И без бик, без инде шул хәл шатланабыз, теге үзебезнең шушы бәләкәй генә гаилә компаниясе районга ниндидер файдалы оешма булып килгәненә. Менә миннән сорыйлар инде, Алим, син нишләп? Чөнки мин ха, вообще гына 34 ай Америкада, 6 ай Англия, инде чит ил, ул Европадан салып та тормыйм, мин анда барып яшим. Күрдем, и миннән кеше күп сорый инде, нәрсәгә син күченеп килсең, нишләп анда яшәмисең дип инде. Менә мин, менә бу җыенда булгач, мин вообще тагын да шатланып, безнең Татарстан иң, ничек дип әйтим, иң тыныч и иң әйбәт җир яшәр өчен. Чит ил түгел, ә менә шушы. Чөнки безнең менә бу эшмәкәрләрне күргәч, ул үзенә бер төр. Минем әйтәсе килә инде, монда бөтенесе эш итергән кешеләр инде. Алар үзләре эшләп, үзләре табалар. Но мин бер нәрсә генә тәкъдим итәсе килә. Сез менә анда Инстаграм, Инстаграм һәр вакытта бушка ул эшләргә кирәк. Менә ул безнең бит инде эшләүче кешеләрнең сату, реализация. Менә анда сез әгәр дә шуны без атлар үстергән кешеләрне күрдек, андарны күрдек. Аларның һәрбер иртә белән генә дә бер 15 минут, 15 секунд шул атлары чапканны күрсәтсәгез, сезнең районнан чыгып, районнан кырыйлар күрә башлый, кешеләр киңәш бирә башлый. Мин үзем дә Инстаграм алып барам, шуңа әйтәм инде. И ул ниндидер бер көч бирә. Хәзер инде безнең гаилә турында минем тормыш иптәшем сөйли. Рәхмәт. Хәерле көннәр, тырыш, уңган, булган татар халкының эшмәкәрләре. Мин монда сезнең арагызда булуым белән бик горурланам. Һәм залда утыручы бу җыенда булган кешеләр безнең өчен бик зур үрнәк. Һәм без чын күңелдән сезнең уңышларыгызга сөенәбез. Безнең инде гаилә компаниясе, миннән еш кына сорыйлар. Ирең белән, ирең белән эш алып баруда, гаиләне төзүдә ничегрәк микән? Аның серләре бар микән дип сорыйлар. Әйе, сер бар, чөнки гаилә ул тормыш иптәшеңә бер-береңә карамау, ә тормыш иптәшең белән бер юнәлештә карау. Һәм безнең менә бу эшебез, Максатларыбыз бердәм булу, без бер юнәлештә карыйбыз ирем белән. Һәм кайсы бер вакытта ират фикере, хатын-кыз фикере ул төрлечә була, кайсы бер вакытта каршылыклар да була, һәм аларны кушып бер яхшы идея гел вакыт килеп чыга. Мин үзем профессиям буенча экономист, һәм ул КАИ университетында алган белемем миңа хәзерге вакытта бик тә булыша. Һәм инде үсемлекләргә, тирә-юньгә мәхәббәт, экологиягә битараф булмау, ул минем бу хисләрне минем эчемдә ирем уятты, һәм мин аңа чиксез рәхмәтлемен. Һәм ул мине төрле выставкага алып бара, күптән түгел генә Америкага барып кайттык без, һәм анда кырыклап төрле питомниклар, бакча үзәкләре карап кайттык. Һәм шунсы гаҗәп, алар бөтенесе дә гаилә белән эшлиләр. Һәм мин шуннан алар белән аралашып, чыннан да ирем белән эшләп, эшләргә тагын да менә күңелдәге фикерем ныгайды. Һәм без инде һәм анда буыннан буынга күчә бизнес. Һәм без инде шуны күзаллап, име, үзебезнең бизнесыбызны булдырырга булдык. Һәм кем нәрсә эшли ала, шуны 7 юнәлеш алдык, һәм безнең логотипта күрә аласыз, шушы 7 юнәлештән акча эшләп, без питомник төзергә хыялланабыз. Һәм бу агачның тамырлары Галимуллин Алим Фергатович һәм Эльвира дигәнне, һәм без аны безнең балаларыбыз, оныкларыбыз дәвам итәр дип бик телибез. Һәм логотипка карап, без бер вакытта да үзебезнең максатыбызны онытмыйбыз. Һәм шуны әйтәсе килә, без Алим белән 2 бала тәрбиялибез. Үзем Казан кызы мин, ләкин балаларны тәрбияләү иң уңайлы җир Саба районы дип саныйм, һәм район үзәкләре, чөнки балачактан ук, балалар бакчасыннан ук стандартлар бик югары, инфраструктура бик көчле. Һәм без тагын үзебезнең балаларга гына тәрбия түгел, киләчәк буынга да үзебезнең белгәннәрне, тәрбиябезне бирәсе килә. Без җәй көндә безнең садовый центрда балалар эшли, һәм алар инде үзләре үсентеләр, үстерәләр, без аларга аңлатабыз, үстерүне, сатуны. Безнең һәр чәршәмбе көнне Алим английс клубы уздыра, мин дә катнашам, без анда инглизчә аралашабыз мәктәп балалары белән, һәм еш кына Алим Skype аша үзенең дуслары белән Америкадан, Европадан Skype аша үзебезнең Саба районында укучы балалар белән сөйләштерәбез, һәм ул аларга киләчәктә бик көчле тәҗрибә булыр дип ышанып калабыз. Әти белән әнинең туган авылында Коръән конкурслары да балалар арасында уздырырга тырышабыз. Һәм инде теге елны, 2017 елда без бик Салават күпере белән бик матур проект ясадык. Салават күпере журналы белән 10 000 данә менә шундый чыршы орлыклары тараттык. Һәм монда инструкциясе белән киләсе буын өчен урман утырттык дигән һәрбер бала журнал белән бу чыршы орлыгын алды, утыртты, үстерде, көндәлек алып барды һәм Салават күперенә җибәрде. Һәм без инде җиңүчегә Гафель компаниясе кыйммәтле бүләк бирдек. Һәм шуны әйтеп китәсем килә, Алим гел әйтә. Әгәр дә кешенең күңелендә табигатькә, үсемлекләргә ярату булса, ул кешенең эчендә начарлык бер кайчан да була алмый. Һәм безнең гаиләдә шулай. Минем ирем идеялар бирә, һәм мин аның үзем аның булышчысы дип саныйм. Һәм бу форсаттан файдаланып, бөтен хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйм. Һәм хатын-кызның көче аның йомшаклыкта дип саныйм. Иратларыбызны үстерик, канатландырыйк. Безнең илебезнең ирләре көчле булса, безнең илләребез тыныч була дип уйлыйм. Аллаһның рәхмәте яусын. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур, бик зур рәхмәт сезгә, Алим әфәнде, Эльвира ханым, хактан да бик матур чыгыш. Татар милләте ул һәрвакытта да үзенең гаиләләре белән көчле булган. Менә сезнең монда гаилә, эш бергә, менә безнең өчен зур горурлык, бик зур рәхмәт. Алга барабыз. Сүз Оренбург өлкәсе Оренбург шәлләре оешмасы генераль директоры эшмәкәр Оренбург өлкәсенең Ак калфак оешмасы җитәкчесе Альбина ханымга бирелә һәм аның төп чыгышы Оренбург шәлләре оешмасы мисалында авыл җирендә яшәгән халыкны эш белән тәэмин итү юллары. Рәхим итегез. Хәерле көн. Хөрмәтле җыендагы катнашучылар, катнашучы милләттәшләребез һәм хөрмәтле үзебезнең президент Рөстәм Нургалиевич. Хәерле көннәр. Сезгә татар дөньясының гаҗәеп тирән тарихи истәлекләрен сакланган Оренбург якларыннан кайнар сәлам алып килдек. Бүген Бүген без бик тә кызыклы, уйландыра да, яңа карашларыбызны арттыра да торган фикерләшү мәйданчыгында җыелдык. Биредә катнашучы һәрберебезгә бер-беребезнең эшләре дә бик тә кызыклы. Һәр елны безне очраштырып, фикерләшергә, аралашырга мөмкинлекләр тудырган оештыручыларыбызга ихлас рәхмәт. Бүген миңа шушы трибунадан чыгыш ясау мөмкинлеге бар бирелгән икән. Эшебез турында гына түгел, татар авылларында борынгы һөнәрләребезне, чын һөнәрләребезне, чын татар һөнәрләребезне саклап калуга оешмабыз, гаиләбезнең керткән өлеше турында берничә фикер җиткерәсем килә. Мин үземнең белгечлегем буенча фельдшерлык һөнәрен үзләштерсәм дә, кияүгә чыгып берничә ел үткәч ирем Фаил белән шәхси эшебезне ачып җибәрдек. Ә инде 2008 елдан Оренбург шәлчеләре оешмасы оештырып, аның җитәкчесе булдым. 17 елдан Оренбург шәлчеләре кулланучылар кооперативы идарәсе рәисе итеп билгеләндем. Бүгенге көндә әзер продукциябезне үзебез ясалган халыкка җиткерү өчен 4 кибетебез кибет оештырдык, ә икесен кибет музей дип җиһазладык. Халык ара күргәзмәләрдә катнашабыз. Гарәп Эмирлекләрендә, Казахстанда, Германиядә, Италиядә, Россиядә безнең Оренбург шәлләре бик югары бәя ала. Хыялыбыз тагын да зуррак масштабларда эшне оештыру. Бөтен мөмкинлекләр дә бар. Иренмәскә генә кирәк, ялкау гына булмаска кирәк. Беренче шәлемне бәйләгәндә миңа 6 гына яшь иде. Бу һөнәр орлыгын бала чактан ук минем каләбемә әбием белән әнием салды. Һәм хәзер шул орлыкларның җимешләрен татыйм дип сөенәм. Без гаиләбез белән авыл яшәсә ил яши дигән гыйбарәне алдыбызга максат итеп яшибез. Шуңа күрә дә оешмабызда эшләгән 100 кешенең 86 кулдан бәйләүчесе Оренбург өлкәсенең төрле татар авылларыннан. Минем фикеремчә, бала чактан ук һөнәрне тирәнтен үзләштергән очракта гына зур нәтиҗәләргә ирешергә була. Шуңа күрә дә үз һөнәребезне балаларыбызга өйрәтүне, аны югалтмыйча, буынга-буынга тапшыруны үз максат итеп куйдык. Бүгенге көндә Сакмар районы Татар Каргалысы авылы, Саракташ районы Рәдүт авылы, Переволоцк районы Зубачи авыллар мәктәпләрендә шундый безнең һөнәрчелеккә өйрәтә торган сыйныфлар оештырдык. Анда 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәр 47 бала шөгыльләнә. Алар арасында 2 егетебез дә бар. Ул инде егетләрне дә кызыктырып, кызыксындырып, кызыксынып өйрәнәләр икән. Бу безгә кечкенә булса да җиңү дип уйлыйм. Сыйныф атнасына 6 сәгать эшли. Аларның иң яхшы белгеч осталар өйрәтә. Балалар өчен чималны, эш коралларын, укытучылар өчен хезмәт хакларын да үзебез түлибез. Шәлне бәйләүне генә түгел, ә бу һөнәрнең бөтен процессын үз куллары белән эшләп карыйлар балалар. Мамыкны юалар, тарыйлар, эрлиләр, җепне әзерләгәч миллиметрлы кәгазьгә бизәкләр төшереп бәйли башлыйлар. Үзебезнең Оренбург шәлчеләре предприятиесенең дебет мамык эшкәртү цехына сәяхәтләр оештырабыз. Бу сәяхәт балаларга бик тә ошый инде. Чөнки алар зурлар белән бер рәттән дебетне тетәләр, юып буяу серләренә төшенәләр. Чимал эшкәртүнең яңа ысуллары белән дә танышалар, машина белән җеп эрләргә өйрәнәләр. Энә дә тота белмәгән балаларның бүген шәл уртасы гына түгел, ә шәлнең матур итеп, читләрен оста итеп бәйләп утырулары безне бик шиксез куандыра инде. 2016 елда мине бөтен дөнья татар хатын-кызлары Ак калфак иҗтимагый оешмасының Оренбург өлкәсендәге бүлекчәсендә җитәкче итеп куйдылар. Бу инде миңа татар авыллары, андагы милләтебез, балаларыбыз, яшьләребез, хатын-кызларыбыз белән эшләү өчен өстәмә йөклә икәнен аңладым. Аллага шөкер, бүгенге көндә өлкәбезнең 16 татар районының 14-ендә оешмабызның бүлекчеләре ныклап эшли. Һөнәрләребезне саклау һәм кайтару йөзеннән күп эшләр башкарыла. Барысын да әйтеп тормыйм инде, ләкин боларны кызыксындыру өчен, балаларны кызыксындыру өчен шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел дигән бәйгендә отышлы булуын әйтеп китәсем килә. Россия халык сәнгать промыселлары ассоциациясе әгъзасы булып торганлыктан теләгем иң сәләтле балаларны Мәскәү шәһәрендә үтә торган Молодые дарования дигән конкурска алып барып катнаштырырга. Яңа уку елыннан шундый ук сыйныфлар арттыру, халык белән үткәрә торган чараларны киңәйтү максат итеп куябыз. Алла бирсә, барысы да барып чыгыр дип уйлыйм. Без инде әлеге эшебездән, эшләребездән бик канәгать. Чөнки бер нигә карамастан эшкуарлар гаять мөһим бурычларын үти. Татар авылларын саклауга үз өлешләрен кертәләр. Ә безнең мамык шәлләр исә нык җепләр кебек таралмасын өчен сала тормышын бәйләп тора. Оренбург өлкәсенең горурлыгы булган шушы тармак хезмәткәрләренең бу төп теләге. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Альбина ханым, эшләрегездә уңышлар. Хәзер мин сүзне Татарстан Республикасы Балтач муниципаль районының шәхси эшмәкәренә Гөлсем ханыма бирдем. Аның төп темасы авыл яшәсә, ил яши. Рәхим итегез. Әссәламү алейкум рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ. Хөрмәтле җыенда катнашучылар, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич. Без бүген бик тә үзенчәлекле, абруйлы җыенда катнашабыз. Залга тормышыбызны әйдәп барырга, үзе яшәгән төбәкнең әйдәманы булырга тиешле халкыбызның булдаклы уллары һәм кызлары, эшмәкәрләр җыйналган. Җыенда президентыбызның хөкүмәт әгъзаларының катнашуы, җыенда катнашучыларга зур өметләр баглануын күрсәтә. Шуның өчен дә мин бу җыенда катнашуыма бик тә шат. Конгресс тарафыннан оештырыла торган мондый очрашу беренчесе генә түгел. Ул очрашуларның һәрберсе гаять зур әһәмияткә ия. Әнә шундый әһәмиятле форумга җыелганбыз икән, минемчә сөйләшүне эшмәкәрлекне үстерү кысаларында гына алып бару урынлы түгел. Без инде ул стадияны үттек. Булдыклы, уйлый һәм уйлап гамәл кыла белә торган кешегә бүген эшмәкәрлекне булдыру һәм үстерү өчен шартлар җитәрлек дип саныйм мин. Егетләребез чыннан да уйланалар. Нәтиҗәдә эшмәкәрлекнең нәтиҗәлелеген һәм эффектлыгын нык итеп үстерү юллары табыла. Районыбызда бүген комплекслы кооперация алымы практикага кереп бара. Кайсыдыр авылда, мәсәлән, күп итеп терлек асраучылар, ит җитештерүчеләр бар. Икенче бер авылда үзебезчә борынгы халык рецептлары нигезендә колбаса ясау, казылык җитештерү осталары бар. Ә инде бу продукция һәр кайда үтемле көтеп алына. Сату бәясе дә отышлы. Күп итеп каз, үрдәк, күркә асраучылар белән алардан каклаган, киптерелгән, ысланган кош ите җитештерүләр арасындагы кооперация шуның тагын бер отышлы мисалы. Билгеле, проблемалар бар һәм булачак. Аларны хәл итәргә, хәл итү юлларын эзләргә кирәк. Әмма минем бүгенге сөйләшүне башка яссылыкта күрәсем килә. Сүзне бүген ничек итеп эшмәкәрләрне урыннарда киң җәмәгатьчелекне актив, нәтиҗәле эшкә тартып, урында тормышны яңартучылар итәргә, яңарыш двигательләре итәргә дигән аспектта алып барырга кирәктер. Эшмәкәрләрнең урыннарда абруе да, мөмкинлекләре дә зур. Алар белән халык та, җитәкчеләр дә исәпләшә. Әнә шул абруй мөмкинлекләрне, конкрет урындагы проблемаларны урында хәл итүдә файдалану җитеп бетми әле. Югыйсә республикабыз җитәкчелеге тарафыннан бик күп матур инициативалар үткәрелә. Һәр елыбыз мәгънәле бер исем астында уза. Һәм шушы юнәлештә хәтсез игелекле эшләр башкарыла. Республика күләмендә бик актуаль социаль программалар эшли. Аларның нәтиҗәсен без үзебез җирлегебездә дә ачык тоябыз. Сугыш ветераннарын һәм аларның тол калган җәмәгатьләрен фатирлы итү программасын гына алыйк. Минем әнием ягыннан булган Мифтахетдин бабам йортыннан сугышка 6 ир-ат чыгып киткән. Аларның 4-се кире әйләнеп кайтмаган. Менә шушы нигездә ветеран йорты төзелүне авылдашлар улларны кайгырту гына түгел, Ватан азатлыгы өчен шәһит булганнарга һәйкәл буларак кабул иттеләр авылымның түбән очында. Яки менә авария хәлендәге тораклардан котылу программасы. Авылыбызны ямьсезләп торучы сельхозтехника заманында ук салынган бараклар, тиешле яшәү шартлары булмаган бараклар сүтелде. Һәм 12 авылдаш гаиләбез 2018 елны яңа фатирларда каршылады. Мондый мисалларны дәвам итәргә була әле. Бу бит бер авыл җирлегендә. Авылларны үстерү федераль программасы, яшь гаиләләрне фатирлар белән тәэмин итү, авылларга юллар төзү, чиста су кебек күп программалар авыл кешесенең тормышын яхшыртуга юнәлдерелгән бит. Кешене шулай ук менә монда утырган барлык авыл эшмәкәрләрендә туган авылы үстерә. Шулай булгач, туган авылыңны үстерү, аны дөньяга таныту, шушы авыл үстергән күренекле шәхесләр, эшмәкәрләр бурычы булып чыга. Без барыбыз да аңлыйбызмы моны? Үз эшебезгә бикләнеп кенә яшәмибезме? Минем кабатлап шундый сорау бирәсем килә. Ә менә ул игелекле программалар урында әйтик, кечкенә генә бер авылда, урындагы мөмкинлекләр кысаларында үзенең дәвамын табамы? Кариле авылы борынгы чордан зур байлар, эшмәкәрләр авылы булып танылган. Шушы авылдан чыккан Усмановлар, Юнысовлар Казанның иң абруйлы, иң атаклы байлары булып тарихка кергән. Казанның үзәгендә без һәр адымда аларның игелекле эшләренә юлыгабыз. Казанның иң борынгы мәчетләрен, мәдрәсәләрен алар төзеткән. Әлеге мәчет мәдрәсәләр алар хисабына яшәгән. Алар ятим караусыз балалар өчен, мөселман балалар өчен дөньяда беренче приютны Юнысовлар төзеткәннәр һәм аларны үз хисапларына эшләткәннәр. Казанда йогышлы авырулар таралган чорда махсус бина сатып алып, мөселман авырулары өчен хастаханәләр оештырганнар. Алар өчен табиблар, шәфкать туташлары тапканнар. Шулай ук үз хисапларына тәэмин иткәннәр. Әлеге изге җаннарның игелекле эшләре рус байлары өчен үрнәк итеп күрсәтелгән. Аларның игелекле эшләрен санап бетерерлек түгел. Алар озак еллар Казан татар ратушасына җитәкчелек иткәннәр. Туган авылларын да онытмаганнар. Менә бүген менә шушы изге традицияләр дәвам итәме? Без әнә шул ерак бабаларыбыз истәлегенә турлыклымы? Бүген дә бит һәр авылдан диярлек шунда туып, үсеп, читтә яшәүче, зур эшләр башкаручы күренешле шәхесләр, эшмәкәрләр бар. Аларның һәрберсенең туган авыл өчен зур игелекләр кылырлык мөмкинлекләре бар. Мин аларның һәрберсенең туган авылларында, бу кешеләрне үстергән авылларында матур итеп үз йортын булдыруларын теләр идем. Ял вакытларында, ял көннәрендә мөмкинлек булганда гаиләсе белән шунда кайтсын, туган җир тойгысын яңартсын иде. Балалары тирән тамырларының кайда икәнен күреп, шушы җиргә бурычлы икәнен аңлап үссен, табигать шифасын сеңдерсен иде. Монда утыручы эшмәкәрләрнең һәм инде Казанда яшәүче эшмәкәрләрнең, Мәскәүдә яшәүче эшмәкәрләребезнең Казанда, Мәскәүдә, чит илләрдә фатирларыбыз бар бит. Ә нишләп әле менә шушы ук безнең эшмәкәрләрнең, безне үстергән авылларыбызда фатирлары, аларның матур авыл йортлары булмаска тиеш. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, референдум уздырып, шуның нәтиҗәләре белән туган төбәгебезне төзекләндерү өчен тупланган акчаларны 4 мәртәбә арттырып, республика бюджетыннан кайтару инициативасы өчен барлык авылдашларым исеменнән сезгә олы рәхмәтемне җиткерәм. 1 сум, 4 сум булып үзеңә кайтсын әле, кайда акчаны шулай эффектлы итеп эшләтеп буласың. Бу безгә бик кирәкле программа. Авыл халкы баштарак бу эшкә шикләнебрәк караса да, нәтиҗәләрен күргәч бу программада теләп, бик теләп катнашабыз. Озын гомерле булсын ул. Яңадан менә монда инде дәүләт тарафыннан акча бирелеп эшләгән программалар турында мин күбрәк әйттем. Ә менә хәзер берничә сүземне акчасы шушы эшмәкәрләр белән эшләгән эшләргә юнәлтәсем килә. Менә күптән түгел генә мәктәпнең 100 еллыгын үткәрдек декабрь аенда. Бу мәктәпнең 100 еллыгына бик әйбәтләп әзерләндек. Җомга көнне башланды, шимбә көнне бетте. 2 көн бәйрәм иттек. Беренче районыбызда Казанның 1000 еллык исемдә мәдрәсәсе эшли. Шушы мәдрәсәне бетергән барлык Нурма Кариле авылларыннан бөтен кешеләрне җыеп, укытучыларыбызның зират каберләренә барып, догалар кылып, менә шушыны оештырдык җомгага кадәр. Ә җомга вакытында имамнарыбыз мәктәбебез өчен дога кылдылар, гыйлем, дөньяви белем һәм дини белем буенча вәгазь сөйләделәр. Ә икенче көнне инде 140 кешегә әзерләнгән табын мәктәп ашханәсендә. Анда инде пенсиягә чыккан барлык укытучыларны, мәктәбебездә 2 ел гына, 1 ел гына эшләп киткән укытучыларны да барысын җыйнап, матур итеп аларга истәлекле бүләкләр биреп, монда да 2 имамыбыз катнашты. Коръән табыны итеп, аларның истәлекләре белән урнашып, уртаклашып, шундый матур мәҗлес булды инде. Ә обедтан соң клубка төштек. Клубта инде укучыларның кул эшләре, тарих буенча выставкабыз һәм инде очрашуның үзебезнең мәктәпне бетергән укучыларның официаль өлеше булды. Менә монда район администрациясе эшләде, үзидарә эшләде, мәктәп эшләде, детсад эшләде, колхоз эшләде. Яңадан Ак калфак оешмасы катнашты, китапханә катнашты, клуб катнашты, хатын-кызлар оешмасы катнашты. Менә күпме оешма, ик монда чыккан акча бөтенесен, Аллага шөкер, үзебезнең мәктәпне бетергән эшмәкәрләр бөтенесен үз өсләренә алдылар. Менә мәктәп, үз мәктәбеңә булыш дигән программа ялт итеп, бөтен халыкны җыйнап, шундый зур бәйрәм итеп, шундый матур итеп эшләде. Ә нишләп менә бу программа безнең үз туган авылыңа булыш дигән программа эшләмәскә тиеш? Әйдә менә кабул итик андый программаны, сорыйк республикабыз җитәкчеләреннән. Минем күптән күңел түрендә йөрткән бер хыялым бар. Кечкенәме ул, зурмы, һәр татар авылында көчле рухлы, эшлекле авыл халкын үз тирәсенә туплый һәм игелекле эшләргә күтәрә ала торган мәхәллә булдыру. Безнең җирле үзидарәгә 6 авыл керә. Кайсын гына карап бетерсеннәр. Һәр авылның үз хуҗасы булырга тиеш. Минем туган авылым Кариледә аның 10 елдан артык эшләп килүче башлангычы бар инде. Бу авылда башкарган игелекле эшләр дә хәтсез. Бер кемне дә борчымыйча, үз кешебез белән үз хисабыбызга авылның һәр йортына табигый газ керттек. Һәрбер йортка чишмә суы китердек. Авылның урамнарын төзекләндердек. Мине татар авылларындагы зиратларның хәле бик нык борчый. Үз авылыбызның зиратын нигезле итеп чистартып, тәртипкә китердек. Бу эш дәвам итә. Бу эштә бөтен авыл халкы бик теләп катнаша. Күптән түгел генә авылыбызның күп гасырлык тарихын архив документлары нигезендә тәфсилле итеп бәян иткән Кариле Кара иле исемле зур китап бастырып чыгардык. Менә бу китапны да башлап йөрүче эшмәкәр булмаса, гади авыл кешесе генә моны эшләп бетерә алмый. Чөнки һәрбер архивка бардың, анда акча кирәк. Һәрбер документны сатып алырга кирәк. Менә моның башлангычында без ятарга тиешбез. Шушында утырган кешеләр ятарга тиеш. Һәм инде һәрбер нормальный авылның аның тарихлы китабы булырга тиеш. Менә яңадан бер матур гына әйбер. Шушы эшмәкәрлекнең аның да нигезендә эшмәкәрлек ята. Рамазан айларында ифтар мәҗлесе турында. Безнең иң беренче елларда, моннан бер 15 еллар элек, авылда без я мин үткәрәдерем, һәм бер тапкыр мәчет үткәрә торган инде. Мәчетләрдә ифтар мәҗлесләрен. Ә бүгенге көндә безнең менә 3 ел рәттән инде хәзер 15ләп йорт берләшә, урам-урам булып берләшәләр дә, Рамазан айының беренче көненнән башлана ифтар мәҗлесләре, ахыргы көненә кадәр, хәтта сыешып та бетә алмыйбыз, ахыргы көннәрне утсар күрше җыйналып, менә шушылай итеп ифтар мәҗлесләре оешабыз. Монда инде мәчетнең аягын атлап кермәгән яшь киленнәр дә керә, бөтенесе мәчетне дә күрәләр, эшне дә күрәләр. Авыл гөрләп тора. Менә шуның кадәр, шуның кадәр матур була инде Рамазан аенда Карилендә яшәү, тагын да менә татар икәнебезне, үзебезнең матур яшәвебезне күрсәтә алабыз дип әйтәм. Безнең авылыбызны бик матур төзек, аның безнең авылыбызны бик матур, төзек, аның табигатен ямьле итәсебез килә. Чөнки бу тормыш матурлыгы дигән сүз. Шуны да әйтеп китим. Безнең авылша бөтен Россияне иңләп үтә торган тарихи Себер юлы уза. Моннан илнең әллә кайда төбәкләреннән көн саен йөзәрләгән машина уза. Безгә карап алар татар халкының тормышын, яшәешен бәялиләр бит. Минем фикерем дәүләт биргәнне генә көтеп утырырга түгел, авыл җәмгыяте авылның күп проблемаларын үзе хәл итә ала. Хәзер авылларда мәчетләрнең роле бик зур һәм үсә бара. Шуңа күрә мин көчле рухлы, зур эшләргә сәләтле мәхәллә дип сөйлим. Һәр авылга тирән белемле, халкыбыз әйткәнчә, йөрәкле, көчле, үз фикерен үткәрә белә торган имам кирәк. Ул динебезне өйрәтсен, әхлак тәрбиясе бирсен, мәктәп, мәдәният мәсьәләләрен аңласын һәм аларны чишәргә ярдәм итсен. Мәхәлләнең җитәкчесе булсын, мәхәлләсе белән акча эшли алсын. Акчалы мәхәллә кирәк. Бүген инде шундый егетләр бар, әмма аларның статусы тәгаенләнмәгән. Булган егет әле мин санаган эшләрне рәхмәт өчен генә эшли алмый бит. Аның яшисе, гаиләсен туйдырасы, балалар үстерәсе бар. Имамның эшмәкәр егетләрнеке шикелле яхшы йорты, яхшы машинасы булсын. Аның сүзе үтсен, ул халыкны, халык аны бер сүздән аңларлык булсын. Һәм иң әйбәте шушы кем мәхәллә хуҗасы, ул имаммы, башка кешеме, ул дин мәнфәгатен, үз мәнфәгатьләрен өстен күрсен, авыл дашлары мәнфәгатен, авыл мәнфәгатен, ул инде шулай ук үз мәнфәгатеннән өстен күрергә тиеш. Менә шул вакытта гына мәхәллә яшәячәк безнең. Менә шул вакытта авылның үз хуҗасы барлыкка киләчәк. Авылның сызлап, сызландырып торган проблемалары да үз вакытында уңышлы хәл ителәчәк. Бу мәсьәләгә дәүләт игътибары кирәк. Чөнки һәр авылда үзенең көчле рухлы хуҗасы булмаганда, дәүләт инициативалары, программалары бер вакытта да көтелгән нәтиҗәне бирмәячәк. Авыл җәмәгатьчелеге, бигрәк тә эшмәкәрләре, дәүләт җитәкчелегенең көче һәм инициативасы белән мин бу мәсьәләне тормышка ашырып була дип саныйм. Форсаттан файдаланып Татар конгрессына, Диния нәзарәтенә, хатын-кызлар җәмгыятенә, хатын-кыз буларак бигрәк тә Ак калфак татар гаиләләре, мөслимә хатын-кызлар иҗтимагый оешмаларына ихлас рәхмәтемне ирештерәсем килә. Безнең эшебезне җанландыруда, нәтиҗәлерәк һәм мәгънәлерәк итүдә аларның булышлыклары бәя биреп бетергесез. Безнең яшәвебезнең девизы шундый булырга тиеш. Гомереңне шәм яки лампа кебек тик бер өйне яктыртуга сарыф итмә. Кояш кебек һәр тәрәзәгә нур иңдер. Һәр барчагызга уңышлар телим. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Гөлсем ханым менә бик дөрес мәсьәләләр күтәрде. Әлбәттә, һәр авылның тарихы булырга тиеш. Әле менә күрсәттеләр китаплар. Мин күрсәтмә бирдем. Бу авыллар турында передачалар эшләргә телевидениедән бу авыллар турында гына түгел, кешеләр турында күренекле шушы авылдан чыккан кешеләрнең турында сөйләсәң, ул бик тарих турында да, башкасы да бик кирәк. Икенчедән, мин сезнең белән риза, һәммәбез, ну, кемдер авылда туган, әгәр дә сезнең нигезегез юкка чыга икән, ул бит инде аннан соң нәрсә дигән тарих. Шуңа күрә эшмәкәрләрнең генә мөмкинлеге бар бер нигезне сакларга, шунда кайтып йөрергә һәм мәктәпкәме, авылгамы ярдәм күрсәтергә, аннан беребезнең дә анда акчасы да кимеми, рәхмәттән башка, саваплы эш эшләүдән башка, мәчеткә бераз булышырга. Әлбәттә, мин сезнең белән риза, мәчетләрдә бик оста, халык ярата торган имамнар булырга тиеш. Безгә бу укыту мәсьәләләрен, бүтән мәсьәләләрне карарга кирәк. Шуңа күрә сезнең чыгышыгыз бик эчтәлекле, бик урынлы. Кул чабыйк әле матур итеп. Бик зур рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич. Хөрмәтле милләттәшләр, кичә хактан да без барыбыз да Әлки районында булдык. Һәм беләбез инде анда ике бертуган Шәйхетдиновлар хуҗалыкларга бик тырыш эшләр, уникаль бу күренеш безнең өчен. Алар ике аерым фермалары бар, шунда эшлиләр. Иң мөһиме, менә шу ике безнең милләттәш 200дән артык эш урыны оештырып, бүгенге көндә халыкка эшләргә мөмкинлек бирәләр. Менә безнең Без әйтәбез инде төп мөнәсәбәт, эшмәкәрләр җыелдык. Нәрсә белән? Хактан да без халкыбыз өчен эш урыннары ясыйбыз һәм аларга үзләренең эшләргә мөмкинлекләрен биреп, хезмәт алын алып, авылда калырга шундый мөмкинлекләр бирәбез. Шуңа күрә менә без инде карадык, алар сөйләделәр, ләкин без менә пленумга хәзер аларның берсен, Дамирны чакырыр идек һәм аның төп чыгышы авылның социаль икътисадый нигезенең булдыру эшмәкәрлекләрнең роле дигән чыгу була. Рәхим итегез. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, хөрмәтле президиум, чакырылган кунаклар. Мин Дамир Әсхәт улы Шәйхетдинов, Әлки районы егете. Әлки районы Түбән Әлки урта мәктәбен тәмамлаганнан соң 1989 елда югары белем алу теләге белән Казанга килдем. 1994 елда Казан авыл хуҗалыгы институтын уңышлы тәмамлаганнан соң туган якларга юл тоттым. Максатым иң беренче үк туган якта эшләү, яшәү иде. Эшмәкәрлегем 1995 елда башланды. Баштан Газель, аннары озак үтми КАМАЗ бәхет алу бәхетенә ирештем. Шул машиналар белән төрле урыннар, урыннарга, авылларга, хуҗалыкларга продукция, икмәк ташый башладык. Казахстан төбәгеннән бер туган абыем абый Альберт белән авыл хуҗалыгы өчен бик кирәк булган К-700 тракторлар алып кайттык. И каршыбызда гаражда ремонтлап аны сата башладык. Әкрен генә эшебез китте. К-700-ны үзебезнең безнең Түбән Әлки авылы бик күп сельхозтехника булгач, К-700-ны белә торган эшмәкәрләр бар, эшчеләр бар, шулар белән әкрен генә кызык килеп чыкты. Без аны Казахстаннан алып кайттык та, сатып, сүтеп, 4 КАМАЗ белән алып кайттык та, ип тараттык аны. Тараттык та иртә белән торып чыксак, турыда сап-сары бөтен әйбер. Бөтен авыл халкы килә, килә дә көтү, көтү куалар да, и карыйлар. Без бу нәрсә, бу нәрсә, бу К-700-лар алып кайттык дип, шуңа күрә безнең шул башлап китүебез шулай килеп чыкты. Түбән Әлки авылында урнашкан сельхозтехника оешма таркалганнан соң, хуҗасыз калмасын дип, бу оешманы үзебезгә сатып алырга булдык. Бүгенге көндә бу биналарда бөртек саклау складлары, бөртек киптерү, көнбагыш мае сугу цехлары, сөт кабул итү пункты, бетон заводы урнашты. Шуларда 100гә якын кеше эшли. Эшләүчеләрнең 70% яшьләр безнең. Матак авылыннан, күрше авыллардан, чит төбәкләрдән юк, үзебезнең район егетләре эшли. Безнең Әлки районы шуның хәтлек бай эшчеләргә, шуңа бик тырыш халык эшлибез дә, безнең җитәкчеләребез дә белә инде аның турында. Әлки районында районыбыз, авылыбыз киләчәге мине бик борчый. Шуннан чыгып, ярдәм кирәк булган фермерларга булышырга тырышам. Мәсәлән, Әлки районында 2 ферма аякка бастырдык. Берсе Түбән Калчурында, икенчесе күрше Әхмәт авылында, Нурлат районында, Әлмәт авылында 100 баш сыерга капиталь ремонт ясадык. Чирмешән районы Лашман авылында капиталь ремонт ясадык. 8 районда Әлки, Спас, Нурлат, Аксубай, Чирмешән, Яңа Чишмә, Лаеш районнарында 68 ответ хранениега 68 суыткыч куйдык. Алар Ковров шәһәрендә Фрешфилд фирмасы җитештерелгән. Ә инде Түбән Әлки авылына күчсәк, анда да күп эшләр эшләдек. Мәсәлән, авылның мәчетенә капиталь ремонт ясадык. 800 метр асфальт, 500 метр бетон юллар салынды. Сез үзегез дә кичә килгәч күрдегез инде безнең күпме хезмәт түккәнне. Ел саен Сабантуй бәйрәмнәре оештырабыз. 2017 елда Түбән Әлки урта мәктәбенең 100 ел юбилеен уздырдык. Шундый матур иттереп, шундый зур бәйрәм килеп чыкты ул. Инде ис китмәле булды ул. Авылыбызда 2 миллионга сумга төшкән хоккей мәйданы бастырдык. Шунысы шатландыра. Анда 50 яшьлек ир-атлар да хоккей уйнарга чыгалар. Бүгенге көндә анда һәр көн диярлек хоккей ярышлары үтә. Һәр елны Яңа ел бәйрәмнәре авыл уртасында бик зур чыршы бизибез. Яңа ел төнендә төрле авыллардан җыелган халык рәхәтләнеп бәйрәм итә. Шундый матур иттереп үтә ул безнең. Анда аны безнең горкасы да бар, матур иттереп безнең клубта кызлар да бик матур эшлиләр. Алар шундый матур уеннар оештырып бик матур үтә. Мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Беренчедән, кешеләрне шатландыру үзе бер бәхет. Икенчедән, тулы гаиләм, хатыным, балаларым бар. Минем бизнеста иптәш Гульнара бик каты булыша. Без бер малай, 2 кыз тәрбиялибез. Киләчәгем дә өметле. Малаем минем КФУның бизнес-информатика факультетында укый. Әти, исән булсак, үзем миндә кайтырмын, миндә булышырмын дип тора. Икенчедән, яратып бөтен барлыгымны биреп эшли торган эшем бар. Эше барның ашы бар ди халык. Эшләп яшим. Кешеләргә кирәклегемне тою, яшәү мәгънәсе бирә. Әйе, мин бәхетле кеше, сезгә дә шундый ук бәхетләр телим. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, безнең сезгә бер зур үтенечебез бар. Кичә кунаклар килде дә сорау бирәләр, менә авылыгызның мәчете бармы? Мәчет, мәчет бар. Суның теге ягында. Анда эләгеп буламы? Булмый. Ничек инде булмый? Машиналар белән булмый. Анда безнең 38 ел тому назад тимердән басма ясалган инде ул хәзер аварийный состояниедә. Без абый белән инде барабыз да шул күпергә карап торабыз, барабыз да күреп карап торабыз. Бөтен эшне эшли алабыз, но күпер төзи белмибез. Шуңа күрә бик зур үтенечебез, инде авыл халкы да бөтенесе безнең авылда 280 хуҗалык, 807 кеше яши, бер сатылырга йорт юк. Йортлар дефицит дип тә барабыз. Балалар мәктәп тулы, балалар бакчасы тулы. Ул авыл матурая, көннән-көн ямьләнә, но күперебез юк. Зинһар өчен булышыгыз инде безгә шул күперне төзергә. Инде без инде аны Фатвалишкә дә барып карадык, кая гына барып бәрелмәдек, булдыра алмадык. Сез булдырсагыз гына. Аннары Рөстәм Нургалиевич, бер көнне Турциягә барып кайттым. Андагы мин Турциядә елга, су бар да, ташлар бар да, урман юк икәнен белә идем инде. Но эшмәкәрлек шуның хәтлек развитый, анда менә шул средний, мелкий, зур бизнес, менә шундый искитмәле Стамбул тирәсендә карап кайттык. И без бер кафега эләктек бер авылда. Ул кафе үзе оештырган инде, үзенең музее бар, бер 50 метр может булганыгыз да бардыр. И иң матур җиргә үзенең фотографиясе белән, без Эрдоган белән үзе төшкән фотографиясе бар. Мин хыялланып утырам. Мин әйтмәм дә дигән инде, Рөстәм Нургалиевич, мин сезне, менә теге урыслар әйтмешли, вживую беренче тапкыр күрәм. Теге менә үземнең хыялым бар. Теге төзеләсе күпердә икәү бер Дамир бергә әфәнде, басып. Дамир әфәнде, күпер елга инешегез киңме? 18 метрга җитәргә була. Без аның где-то бер ягы җиде, 18 метрга, әйе, бер ягы 9, бер ягы 9 булса, уртада подпоркасы бар инде аның. То есть аны бер где-то 18, 20 метрга хәтле була инде. Әйе, әйе, 20 метр. Ике яклымы яки бер яклы? Бер яклы да җитә безгә. Бер яклы җитә. Бер яклы да. Легковой машиналарга без анда защиталар куябыз да. Абый белән дә сөйләштек. Күпергә хәтле күпер төзеп салабыз. Җәяү җиргә машина белән барырга. Бөтенесе дә бергә? Җиңел машинага. Җиңел машинага. Җиңел машинага, әйе. Мин инде бар хыялым бар, шул мәйтәм бу күперне төзгәч, бергә өчәү басып, фотографиягә төшеп, үзебезнең эштә иң матур җиргә шул фотографияне куясым килә. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Кичәге өчен дә рәхмәт, шундый килеп, матур иттереп килдегез, матур иттереп киттегез. Безнең Әлки районы шау-гөр килеп торды инде. Без инде шуның хәле шатландык. Теге абый әйтте, абыйга әйтәм, абый кичә шундый рәхәт, теге геройлар бүген кул тирләп утыра. Шуңа күрә бик матур булды. Килегез, аралашыйк, сөйләшик. На самом деле безнең сөйләшәсе күп сүзләр күп. Эшмәкәрләр алар аралашырга тиеш. Ул бит инде без бу менә монда утырып, или бу эшкингә Казанга килеп, или каядыр барып, бер нәрсә дә югалтмыйбыз. Табышлар гына күп булачак. Безнең өченче көнне Астраханьнан өч егет килгәннәр дә, сөт буенча сөйләшәбез инде. Дамир, а почему вы так хорошо живете? Дим, әйтәм, знаете почему? У нас президент сильный, как в рекламе. Әйтәм, республика сильная и народ работящий. Әйтәм, у нас если один человек гараж 6-метровый построит, сосед обязательно 7-метровый сделает. Әйтәм, поэтому мы везде и процветаем, и вы все про нас знают. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Исән сау булыгыз. Менә суны да эчеп китте, бар, бер-берне дә югалт. Күпер дә төзе, су да эчертте аны, а? Булгыра. Юлчылар бармы безнең монда, юкмы? Минтранс бармы? Юк. Ленар здесь. Ленар, менә фотографиягә бергә төшәсең инде, күпер ясыйсың. Быел күпер ясагыз. Яхшы сөйләштек. Бик зур рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич, хактан да егетләр нык тырыш, авыллар нык тырыш. Сезнең ярдәмегез, безнең ярдәмебез бик вакытлы булыр. Алла бирсә, бик зур рәхмәт. Ул чагында алга барабыз. Тагын чыгышка мин сүзне хәзер бирим Курганнан килгән. Курган семена фәнни җитештерү агрохолдингы директоры, совет рәисе, икътисадый фәннәр докторы Исламов Марат әфәндегә. Игенчелек тармагын үстерү Курган семена фәнни җитештерү агрохолдингы тәҗрибәсе. Безнең хәзер әкренләп тәмамланып килә инде. Шуңа күрә, әгәр дә мөмкин булса, регламенттан чыкмыйсы яки даже әзрәк булса бик әйбәт булыр иде. Регламентны син әз әйтә алмыйсың, күп дә күп әйтә алмыйсың да. Әгәр озаграк килде, туктата аласың. Регламентны үзең әйттең бит, 7 минут. Шуңа күрә 7 минутны сөйлә инде, монда хәл чыккач. Үзе Татарстандагы эшмәкәрләргә сүзне күбрәк бирде дә, читтә килгән кешегә сүз бирмәде. Менә бөтен, әгәр дә претензия булса, барсы да сиңа. Исәнмегез, хөрмәтле президент, форум делегатлары. Я буду говорить по-русски. Уважаемые коллеги, мне сложно говорить, так как здесь хорошо, красиво выступала эта женщина, она просто уникальна. Немножко расскажу о своей фирме, о научно-производственном агрохолдинге «Курган Семена». Мы занимаемся селекцией зерновых, зернобобовых, семеноводством зерновых, зернобобовых и масличных культур, производим растительное масло, муку, занимаемся элеваторной деятельностью, зернотрейдингом. Имеем 23 тысячи гектаров пашни, емкости складские под зерно 250 тысяч тонн, 800 работающих, из них 14 научных сотрудников, 4 доктора наук, 6 кандидатов. Расположено наше производство в 9 производственных объектов в 8 районах области. И нынче, 18 марта, так совпало, в день выборов, нам исполняется 30 лет. Мы разработали своим научным центром оригинальную систему региональную семеноводства, адаптированную к рыночным условиям. Ведем собственную селекцию, первичное семеноводство, занимаемся агротехнологией. Наш объем производства и реализации семян высших репродукций 20 тысяч тонн ежегодный, потенциальная возможность 40 тысяч тонн. Поставляем семена в более чем в 30 регионов России, Казахстан, Монголию. По данным Минсельхоза России, мы являемся лучшей частной семеноводческой компанией России. Участвуем в работе международных семеноводческих сетях КАСИП и СЕМИТ. Являемся авторами 13 сортов. Мы разработали оригинальную влагосберегающую технологию для условий засушливых. У нас современная посевная и уборочная техника. Вся она обеспечена навигационным оборудованием. Технологические процессы находятся под автоматизированным контролем. Имеем семзавод по производству 20 тысяч тонн семян, протравленных, инкрустированных и законтаренных в емкости от 50 до 1000 килограммов. Наш агрохолдинг является площадкой для обучения. Ежегодно мы проводим День семеновода, День поля семеновода, который посещает более 500 человек. Провели за эти годы 5 научно-практических конференций и семинаров. Нынче будем проводить шестую научно-практическую конференцию, посвященную 30-летию научно-производственного агрохолдинга «Курган Семена» под эгидой также Минсельхоза России. Занимаемся производством растительных масел. Производственные мощности наши по переработке 45 тысяч тонн, суточная 150 тонн, это по сырью. Емкости хранения масла 1500 тонн. Производим муку на современном автоматизированном мельничном комплексе. Годовая производительность 16,5 тонн, суточная 55. Имеем элеваторные мощности, 2 линейных элеватора, Курганский и Варгашинский. Собственные железнодорожные пути, которые позволяют ежедневно отгружать до 50 вагонов. Приемка в год у нас порядка 200 тысяч тонн, 500 тысяч тонн комплексы ежегодный грузооборот. В год мы отгружаем до 3000 вагонов. Имеем собственный вагонный парк, 30 хопперов зерновозов, 15 зерновозов автомобильных. Занимаемся зернотрейдингом. За год отгружаем порядка 100 тысяч тонн зерновых, ежемесячно порядка 8 тысяч тонн. Поставляем продукцию в Уральский федеральный округ, европейскую часть России. Имеем награды, 15 золотых медалей всероссийских выставок «Золотая осень», 13 региональных премий нашего земляка, академика, почетного Терентия Семеновича Мальцева. Являемся базовым предприятием Курганской сельскохозяйственной академии имени Терентия Семеновича Мальцева. Мы включены в реестр ведущих научных организаций России. Имеем свою корпоративную культуру. Это собственный гимн, флаг, лозунг, логотип, газета и интернет-сайт. Не могу не озвучить здесь свой лозунг, или наш лозунг. Качественные семена, стабильные урожаи, стабильные высокие урожаи, богатая Россия. И финансовые показатели. За прошлый год наша консолидированная выручка 2,2 миллиарда рублей, рентабельность 12%, объем инвестиций был вложен в производство 220 миллионов рублей. Ну а сейчас я хотел бы перейти к сути своего доклада и рассказать о роли семян. Зачастую это недооценивается. Семена – самый дешевый фактор в получении стабильных, высоких урожаев с хорошим качеством. Только при посеве качественными семенами районированных сортов можно получить наибольшую отдачу от удобрений и агротехники. В этом случае мы получим урожай с низкой себестоимостью и наивысшую прибыль. При посеве некачественными семенами ни один агротехнический прием не поможет устранить потери, если даже вы позолотите почву. Качественные семена районированных сортов стоят на первом месте по формированию урожая. Их доля составляет более 40%. Семена по этому показателю обходят удобрения. Доля удобрений в урожае составляет максимум 35%. Чтобы быть успешным, надо семенам уделять особое внимание, соблюдать сортосмену и сортообновление. И мы рекомендуем сеять семенами не ниже третьей репродукции. Если будете сеять семенами низких репродукций, то не получите тот эффект от семян, о котором я говорил выше. Почему? Потому что в семенах с годами накапливаются болезни, идет расщепление, засоряются сорняками и вредителями. В результате теряются урожайные свойства. Мы поставляем семена от Калининграда до Сахалина и Камчатки, в Казахстан и Монголию. Нынче будем отгружать в Киргизию. Наши семена на российском рынке по качеству и цене конкурентоспособные. У нас элита стоит в зависимости от культуры и сорта от 12 до 16 тысяч рублей за тонну. Наши семена славятся своим качеством благодаря тому, что мы, в отличие от других семеноводческих фирм, работаем в первичном семеноводстве по классической схеме. Да, это сложно, тяжело, но зато мы имеем очень качественные семена. А это имя – это рынок. Сорта, с которыми работает наш агрохолдинг. Пшеница мягкая, яровая мягкая, Омская 36. Сорт номер один в России среди яровых мягких пшениц. Отличается высокой пластичностью, засухоустойчивостью, формирует высококачественное зерно. Среднеранний, устойчив к неблагоприятным природно-климатическим условиям. Районирован по Волго-Вятскому, Средневолжскому, то есть и в Татарстане, Уральском, Западносибирском регионах и в Республике Казахстан. Пшеница Тобольская, высокоурожайный, засухоустойчивый сорт, районирован по Уральскому, Западносибирскому и Восточно-Сибирскому регионам. Среднепоздний отлично выдерживает июньскую засуху и за счет растянутого периода схода колошения, во время которого и формирует интенсивно корневую систему. Урало-Сибирская, сорт интенсивного типа, районирован по Волго-Вятскому, Средневолжскому, это также Татарстан, Уральскому, Западносибирскому, Восточно-Сибирскому регионам, а также в Республике Казахстан. Максимальная урожайность в производстве 67 центнеров. Сорт устойчив к засухе, полиганию, болезням, имеет повышенную устойчивость к неблагоприятным факторам среды, обладает высокой озерненностью колоса и сохранностью стеблестоя, формирует высококачественное зерно. Урало-Сибирская 2, новый сорт, будет предложен рынку к реализации под урожай 2019 года. По сравнению с сортом Урало-Сибирская имеет более короткий период вегетации, вместе с тем обладает более высоким потенциалом урожайности и устойчивости к болезням. Марат Эфенди, по заканчиваю. Ага, давайте. Я заканчиваю, коллеги. Здесь уже все сейчас станут профессорами по семенам. А мне так предложили рассказать о семенах. Я это делаю. Мы вас на День поля пригласим, потому что у нас большое мероприятие каждый год. И я считаю, что это будет очень полезно. И наша делегация, вот мы с Марат Готовичем переговорили, она посетит и посмотрит, как можно использовать тот потенциал, который есть у вас. Хорошо, уважаемый Рустам Нургалиевич, я продолжу свое, заканчиваю свое выступление. И для меня сегодня большая честь с этой высокой с высокой этой трибуны передать вам высокой трибуны слова большой благодарности от татар, проживающих за Урале. Вам, Рустам Нургалиевич, за оказанную помощь в сумме 5 миллионов рублей на ремонт областного культурного центра татар. Ремонт будет завершен к 1 июля. Кроме того, вами был нам подарен автобус. Он нам очень был нужен. В декабре у нас успешно прошли Дни татарского просвещения, и к нам приезжала делегация во главе с вице-премьером, министром образования Фатлиховым. Летом с 14 июля у нас при поддержке президента Татарстана Миниханова Рустама Нургалиевича и губернатора Курганской области Кокорина Алексея Геннадьевича будет проходить всероссийский сельский сабантуй в районном центре Армелево. И для проведения этого праздника из бюджета Курганской области на обустройство райцентра и праздничной площадки выделено 44 миллиона рублей. Чакырган өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Рәхмәт, рәхмәт үзегезгә. Давай, яхшы, яхшы итеп Сабантуйны әзерләгез. Менә ничек эшлисез җирдә, как работать на земле, так же и Сабантуй, чтобы хороший был. Ну, мы постараемся, Рустам Нургалиевич. Действительно, для Курганской области это большая честь и огромная ответственность. Да. Мы Спасибо вам за это. Да. У вас губернатор молодец, он очень заинтересован, да, поэтому да, ваша поддержка нужна. Рәхмәт сезгә. Ну и спасибо, что я имел возможность выступить и рассказать о нашей фирме. И я вам, Рустам Нургалиевич, передам наш каталог работы нашей. Бик зур рәхмәт, Марат әфәнде. Ә хәзер мин сүзне Татарстан Республикасы Әгерҗе районының крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Сахипов Илшат әфәндегә бирер идем. Аның төп чыгышуы Әгерҗе районының Ямурза авылы мисалында татар авылын саклап калу чаралары. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, Марат Готович, килгән кунаклар, барчагызга да Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Менә шушы чыгышка мин җыенга, конгресс җыелышына уже 5нче тапкыр килүем. Беренче тапкыр чыгыш ясадым 14нче елда. Үзебезнең эшләгән эшләребез турында сөйләдем, авылны саклау буенча нинди чаралар күрүебез турында сорадым. Без Әгерҗе районының Ямурза авылында бер олы семья булып яшибез. 2 малай, бер кыз үстердек. Алар тормышка чыктылар, тормыш кордылар. Авылда үзебез бергә яшибез, бергә яшибез. Хәзерге бүгенге көндә 9 онык үстерәбез. Әле Алла бирсә бу соңгы сан булмас. Аллаһы Тәгалә сәламәтлек бирсен аларга и балалар бәхетен тагын арттырырга мөмкинчелек бирсен. Бер елны кызым кияүгә чыккачтан кияүдән интервью алырга килгәннәр сорадылар. Карас өйләнешкән еллары ничә бала алып кайтырга җыенасыз дигәч, кияү уйлап та тормады, 7-не диде. Кыздан сорадылар, кыз риза диде. Яңадан кияүдән сорап, нишләп 7 санын әйттегез дигәчтен, минем әтиемнәр 7 булган диде. Менә шушы фикердә яшәп, авылыбызда эш оештырабыз. Иң беренче без барып кайттык, Шыгырдан, Урмай, Тукай авылларын карап, монда халык ничек яши, халыкның бик нык диндә икәнлеген күреп кайтып, иң беренче минем бу чыкты фикер олы малай улым Илнурдан, ул башлап йөрүчеләрдән булды. Шулай итеп авылны дингә чакырып, авылны дингә тартып, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә тырышып, шулай итеп эшлебезне дәвам итә башладык. Сөйләдем инде беренче чыгышымда авылның мәктәбен ремонтлап чыктык дип, садик ачтык авылда, мәдрәсә төзедек, мәчетне ремонтладык дидек. Дальше алга таба карап, без халык өчен тагын нинди файда китерә алабыз дигән фикерләр килеп башка. Әйбәт фикерләр килә икән Аллаһы Тәгаләдән. Фәрештәләр аша, начарлар шайтаннан килә диелә. Менә шу килгән әйбәт фикерләребезне туплап, җыелышып, сөйләшеп, киңәшләшеп, тагын бер чара узгарырга уйладык. Авылыбызда мөселман садигы ачып җибәрдек. Әле быел беренче генә ел эшли. Монда безнең укытучыларыбыз бар, тәрбиячеләребез бар, педагогия белемле хатын-кыз, намаздагы хатын-кыз, и тәрбиячеләр бар, ошатучылар бар, и гыйлем бирүчеләр бар. Авылыбызның Аллага шөкер бүгенге көндә гарәпчә сөйләшә белә торган, любой гарәп белән бергә уртак фикер урташа торган укымышлы хәзрәтебез бар, аның җәмәгате бар. Тагын бер хәзрәтебез бар, аның җәмәгате бар. Безнең Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән авылда мондый мохтаҗлылык юк. Хәзер Дини безнең төп таләбебез балаларга әдәп, әхлак дәресләре бирү, кешеләр белән аралашу, олыларны хөрмәт итү и бер рәттән алар берсеннән берсен берсе ярыша-ярыша Коръән сүрәләре иҗатлыйлар. Минем 6 яшьлек оныгым 30 сүрә иҗаттан белә хәзер. Әле мин намаз укып бер 8-9-ны гына беләм. Бер көнне ушны алды, әбисе бабаңа Коръән укып күрсәтә дигәчтен, Коръән китабын ачты да, уртасыннан гарәп акценты белән чиста итеп Коръән укый. Олы улыбыз, хәзер оныгыбыз Коръән ятлый. Менә шушы эшләребезне эшлибез, и без үзебез уйлыйбыз, безгә Аллаһы Тәгалә безнең эшләребездән разый булыр микән дип. Безнең авылыбызга кергән чагында эленеп тора бер олы плакатка язылып Аллаһның Коръәндәге сүзләре. Анда бик матур итеп, бик аңлаешлы итеп әйтелгән: авылларда, шәһәрләрдә яшәүчеләр иман китерсәләр, тәкъва булсалар, без күкләрдән һәм җирдән бәрәкәт ишекләрен ачарбыз, дип әйткән Аллаһы Тәгалә. Менә шушы сүзләргә таянып нәрсә әйтәсем килә. Безнең авылда соңгы елларда башлангыч мәктәптә 2 класска бер укучы или бөтен мәктәбенә 1-2 укучы була торган чаклар бар. Бүгенгесе көндә, Аллага шөкер, башлангыч мәктәбебездә 10 бала укый. И мәктәпкә чаклы яшьтә авылыбызда 30 бала бар. Менә безнең авылыбызга да Аллаһның бәрәкәте иңә башлады дип сөенәбез. Авылыбызның киләчәге бар. Без шул киләчәкне күз алдына китеп, сөенеп, Аллаһы Тәгаләгә шөкерләр итеп, эшләребезне оештырып, эшләребезне алып барабыз. Бер шундый хәл булды. Минем оныгым чагында 2 класста укый иде. Мин бер басуда туры килеп, агрофирма басуыннан кузаклы борчак җыеп алып кайттым да өстәлгә бушаттым, әбисенә әйттем, оныклар килсә ашатырсың, дидем. Кергән Фәрхәт әбисе борчак белән сөйләмәкче булган. Онык алган да бер кузакны ачкан да сорый башлаган. Бабай кайдан җыйган моны? Әбисе әйткән басудан. Ул басуның хуҗасыннан рөхсәт сорап җыйганмы бу борчакны дип сораган. Әбисе аптырап калып әйткән инде, басуда булгач сорап тора алмагандыр инде улым дигән. Очкан борчагын да ашамыйча, кузагын ашамыйча куеп, әби бу миңа харам, мин харам ашамыйм дип чыгып киткән. Менә без әле олы яшьтәге кешеләр аны бик уйлап та бетермәдек. Бала чага ничек бәләкәй чагында тиз эләктерә, нәрсә эшләргә ярый, нәрсә эшләргә ярамый. Ул аны үлгәнчә онытмый, хәтерендә кала ул. Мин дә хәтердә әнинең өйрәткән аятлары, сүрәләрен хәзер дә хәтерлимен. Менә шулай итеп без, Аллага шөкер, безнең авылыбызга хәзер инде күченеп кайта башладылар яшь семьялар. Безнең авылыбызда балаларга тәкъвалык буенча, әдәп, әхлак буенча дөрес итеп тәрбия бирү мөмкинчелеге бар дип инде яшь семьялар күченеп буш өйләрне ала башладылар. Дары бер урыс семьясы күченеп кайткан безнең авылга да сорыйлар икән, авыл кешесе кызыксынучан бит инде ул. Сез урыс кешеләре нишләп татар авылын сайладыгыз дигәчтен, алар матур итеп аңлатып әйткәннәр, сезнең авылыгызда 5 вакыт азан әйтелеп, мәчетегездә намаз укыла, и сездә иманлы халык яши, шуның өчен кайттык дигәннәр. Менә шушындый хәлләрдә Аллага шөкер, Аллаһы Тәгаләнең биргәненә, безне аңлаганына шөкер итеп, матур итеп эшләрен оештырып яшибез. Безнең икенче тармак безнең авыл Салагыш авылында. Анда безнең игенчелек, терлекчелек, бүгенге көндә 355 баш терлегебез бар. 1000 гектар җир эшкәртәбез, 100 баш савым сыерыбыз бар, субханалла. 5-6 ел безнең анда песәебез дә юк иде. Шулай итеп 70 баш калмык сыерыбыз бар. Басуларда игеннәр үстереп, ашлыклар үстереп, печәннәр үстереп, шунда шөгыльләнәбез авыл хуҗалыгы белән. Монда безнең, конечно, авыр, кыен авыл, бу авыл, авылыбыз. 1870-тә, 1919 елда бу авылда яшәгән 700 хуҗалык булган бу авылда. И 3811 кеше яшәгән. Менә бер гасыр чорда авыл 5 бетте. Узган ел, 3 ел шушы авылда бер кеше, бер бала да тумады. Без бу авылга туры шулай итеп шөгыльләнергә уйлыйбыз. Алла бирсә, Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, авылга ярдәм итәргә тырышып, хәзерге вакытта безнең хәзрәтләребез анда вәгазьләр бер атнага бер көн барып кайталар. Менә шушы авылны әзрәк кенә иманга чакырып, тәкъвалыкка чакырып, дөрес юлга бастырып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп, авылыбызны саклап калырга тырышабыз. Монда чыгыш ясаганнан кичеректән файдаланып, Рөстәм Нургалиевич, мин бер соравым бар бу авылга әзрәк кенә этәргеч булыр иде. Арендный программа дигән программа бар икән, өйләр төзү буенча. Шуның буенча әзрәк безгә ярдәм итәсәгез, бик бер рәхмәтле булыр идек без. Шуның өчен калган эшләребезне үзебез эшләп, ярдәм итеп авылга, бу авылны да саклап калуга бик зур өлешләр кертеп, шулай итеп яшәр идек. Менә шушы чыккан чыгышымнан тагы минем мөрәҗәгать итәсем килә. Минем алда чыгыш ясаган ханым да бик матур итеп әйтеп сөйләде. Менә эшмәкәрләр, ул бит Аллаһтан килгән сәләт һәрберегезгә. Ул сәләттән дөрес итеп файдаланырга кирәк. Ул сәләт нигезендә сез үзегезнең кой нинди исә үсешкә җитешәсез. Бар зәкят дигән. Бик ул диннең бер баганасы, ислам диненең. Пәйгамбәребез әйткән, әгәр дә бар дигән байлар, бар мохтаҗлар, бар гыйлемлеләр, бар гыйлемсезләр, гыйлемлеләр гыйлемнәрен таратмасалар, байлар зәкятләрен мохтаҗларга бирмәсәләр, бу авыл, бу өлкә, бу төбәк бетүгә таба бара дигән. Менә шушының өчен авылыбыз һәрбер эшмәкәрнең үзләренең туган авыллары бар. Үзегезнең зәкятыгыз хисабыннан шушындый эшләр белән эшләп булышсагыз, эшләмәгән мәчетләрегез эшләп китсә, Аллаһы Тәгалә бу авылга бәрәкәт ишекләрен ачар иде. Халыкка рәхмәтле булыр Аллаһы Тәгалә. Аллаһның рәхмәте белән авылларыбыз торгызаерые, күркәм хәлгә килер иде. Шундый безнең үрнәктә миңа монда чыгып боларны бик сөйләргә дә ярамый дин нигезендә. Бүтәннәргә үрнәк булсын диеп, әзрәк кенә булса да үзләрендә шундый нәрсәләр эшләсеннәр дип сөйләдем. Шуның өчен сез дә булдырган чаклы шундый эшләрегезне эшләсәгез, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп, эшләрегездә уңышлы гына яшәргә насыйп итәр иде Аллаһ Тәгалә. Рәхмәт. Рәхмәт. Бу сез әйткән авылның исеме ничек, Илшат ага? Салагыш. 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 Без ул авыл турында өйрәнербез. Кем монда? Илдар Сибгатуллин мондамы әле кем бар? Минстрой кем бар? Берәрсе бармы? Яхшы, кызыксынырбыз. Бик зур рәхмәт, Илшат әфәнде. Хөрмәтле милләттәшләр, менә безнең 10 җитәкче шундый киң итеп чыгышларын ясадылар. Хактан да президентыбыз Рөстәм Нургалиевич әйтте, регламент буенча. Ләкин чыгышлары шундый тирән, мәгънәле булгачтын, мин рәис буларак инде монда регламентларны бик кысмадым, ләкин чыгышлар бик матур туры килде. Әгәр дә мөмкин дип тасагыз, без хәзер туктар идек. И безнең Рөстәм Нургалиевич президентыбызның әле бүтән совещаниеләре бар. Шуңа күрә, әгәр дә мөмкинлек булса, Рөстәм Нургалиевичка чыгыш ясарга мөмкин биреп, аны сорар идек. Барыгызга да хәерле көн, бик зур рәхмәт. Менә шулай җыелырга мөмкинлегебез бар. Әлбәттә, һәммәгезнең ниндер тарихы бар, ниндер тәҗрибәсе бар. Бер-берегез белән аралашасыз. Безнең өчен дә бик мөһим сезнең белән сөйләшү, нинди мәсьәләләр борчый, ничек итеп ул мәсьәләләрне хәл итеп була. Менә һәрбер чыгышның эчтәлеге бик зур. Менә мин уйлыйм, әле берничә чыгыш калды. Аларны ничектер чыгышларын алып, туплап, ниндер бер фикергә килү кирәк була. Бик зур рәхмәт, менә монда җитештергән товарларыгызны китердегез, күрсәттегез. Менә быел без хәләл тормышы турында шундый Казань саммит үткәрәбез. Бу ризык кына түгел, бу косметика да, бу укыту да, бу здравоохранение барсы да. Шуңа күрә менә монда күп кенә әйберләрне күрдек без. Аны безгә Россия күләмендә генә түгел, чит илгә дә чыгару өстендә эшләргә кирәк. Менә безнең Сабадагы коллегалар сөйләделәр, интернет торговля дигән әйбер бар. Һәр Америкада меңнәгән кибетләр ябыла. Хәзер интернет торговляга күчеп баралар. Шуңа күрә шушы юнәлешне без алсак, без үзебезнең продукция белән күп илләргә чыга алабыз. Нәрсә әйтәсем килә? Менә бу чыгышларның күбесе менә милләт турында, авыл турында, тел турында, дин турында бу мәсьәләләрне күтәрә. Әлбәттә, без сезнең һәммәгез дә тормышта үзегезне үзегез күрсәткән кеше, һәрбер үзегезнең авылыгыздамы, өлкәләрегездәме танылган кешеләр. Минем әйтәсе сүзем шул, безне барыбызны да, безнең милләтнең киләчәге борчый, нишләрбез без, нәрсә була безнең белән. Минем әйтәсе сүзем шул, татар милләте өчен генә түгел, һәммә милләт өчен авыл ул нигез булып тора. Менә авылны саклый алсак, безнең республиканың күп кенә программа, менә 37 программа былтыр булды, быел 38 программа, күбесе аның авылга, авыл халкына, авыл кешесенә дип эшләнә торган программалар. Әлбәттә, без аны хөкүмәт хисабына гына эшли алмыйбыз. Монда эшмәкәрләр дә кирәк, төрле формаларын табарга кирәк. Менә бу самообложение дигән 1 сумга 4 сум бирү формалары да. Бүтән өлкәләрдә нинди юллары бар, аны эзләргә кирәк. Беренче чиратта менә ничек авылны саклау. Икенчесе, менә ул авылларда әгәр дә сезнең кебек эшмәкәрләр булмаса, эш булмаса, ул авылның киләчәге һәм тормышы юк. Безнең телебезне саклау өчен безгә үзебезнең телебез белән үзебез кулланырга тиеш. Менә бүген күп кенә чыгышлар татарча булды, бик зур рәхмәт. Васил Гаяш бераз ялгышыбрак әйтте, сукалау түгел. Кемнең нинди мөмкинлеге бар, җае бар, ул татар телендә чыгыш ясады. Аннан оялырга ярамый. Кемнеңдер мөмкинлеге булмаган шушы телдә сөйләшергә. Безгә һәммәбезгә дә тырышырга кирәк, өйрәнергә, шушы юлны үтәргә. Кыска гына булса да, әгәр дә чыгышлар татарча булса, әйбәт була инде. Шуңа күрә сез бит безнең үрнәк, менә татар халкының иң булган җегетләре. Әгәр дә сезгә карап бүтәннәр дә гын үзгәрәчәк. Әгәр дә без үзебезгә, үзебезнең телебезне кирәк дип таба алмасак, кемгә кирәк ул? Шуңа күрә безгә беренче чиратта үзебезгә кирәк, күрсәтергә кирәк. Ничек итеп Разил Вәлиев кадәр барыбыз да, барыбер сөйләп булмый. Үзең булдырганча матур итеп үзеңнең фикереңә әйтә алсаң бик әйбәт. Ну, кайсыдыр сүзләрне белмәсәң, урысча әйтсәң дә, барыбыз да урысча аңлыйбыз. Теләгебез булырга тиеш. Менә шуңа күрә авыл тормышы, авылда эшли торган кеше бөтенләй икенче, андагы гаиләләр икенче, балалар эшне яратып үсә, эш күреп үсәләр. Һәм менә сезнең кебек үрнәк кешеләрне безгә күрсәтергә кирәк. Менә мин әйттем бит инде, без менә беренче чиратта татар авыллары турында программа передачалар булырга тиеш. Монда ТНВ гына түгел, менә безнең ВГТРК да бар, Татарстан эчендә. Икенчедән, тагын кайда? Бөтен җирдә дә мәктәпләр юк. Мәктәп булса да, менә бу татар телен өйрәтү мәсьәләсендә без бүтән өлкәләр белән эшләргә риза. Но анда укытучылар кирәк. Безгә укытучылар әзерләргә кирәк. Әгәр дә сез монда Татарстанга безнең педучилищеларга үзегезнең кешеләрегезне җибәрсәгез, без аларны кабул итәрбез һәм укыту процессларына ярдәм итәчәкбез. Анда бит кеше җибәрә алмыйбыз. Шуңа күрә сезгә үзегезгә карар кирәк. Ничек итеп шушы татарлар яши торган авылларда, җирлектә бу тел өйрәнү мәсьәләсен хәл итү. Аны бергәләп без оештыра алабыз. Иң уңае менә безнең мәчетләребез. Татар имамнары булган мәчеттә безгә менә ул мәсьәләне оештырырга кирәк. Шуңа күрә мәчет ул дин генә түгел, әле ул безнең гореф-гадәтләр һәм башка мәсьәләләр хәл итә торган урын. Шуңа күрә бу әйбергә игътибар бирергә кирәк. Икенчесе, Барысын да эшләргә була, акчасыз эшләп булмый. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең бизнесыгыз әйбәт барса, әгәр дә табышыгыз булса, әгәр дә зәкәтне вакытында тапшырсагыз, дөрес итеп ул, дөрес юлда кулланылса ул акчалар, әлбәттә, без күп кенә эшләр эшли алабыз. Шуңа күрә менә мондый безнең җыелу формасы ул бик яхшы, һәм без шушы сөйләшүләрне ничектер бер теге урыс әйтмешли итоговый документ, бер резолюциягә чыгып, нинди әйберләргә игътибар бирү, нинди өлкәләр белән ничек эшләргә. Без бит менә үзебезнең вице-премьер, ул дәрәҗәсе булсын өчен кайсыдыр өлкәләргә барганда шушы безнең Татарстанның вәкиле. Ул Конгресс татар менә безнең Ринат Закиров, ә инде хөкүмәт тарафында менә Шәхразиев. Шуңа күрә без бу мәсьәләләрне аңлыйбыз. Кайбер чакта безнең яктан да ниндер этәргеч кирәк. Шуңа күрә без бу мәсьәләгә игътибар бирәбез. Әлбәттә, без ул мәсьәләне сездән башка хәл итә алмыйбыз. Без менә сезгә нигезләнәбез. Менә сез үзегез, үзегезнең тамагыгызны гына түгел, сез анда күп кешеләргә эш урыны да оештырасыз, налог та түлисез, мәчеткә дә ярдәм итәсез, авылга да ярдәм итәсез. Шуңа күрә менә сезгә таянып, киләчәктә дә менә шулай җыелып, ничектер Татарстанда әгәр дә менә бюрократия бар икән, сезгә ниндер мәсьәләгез бар икән, сезгә ярдәм күрсәтеп, менә бу укыту мәсьәләләре, дин әһелләрен әзерләү мәсьәләләрендә без ярдәмне күрсәтәчәкбез. Һәм шулай барыгызга дагы эшегездә уңышлар, матур итеп балалар үстерергә. Иң мөһиме, менә безнең татар саны артырга тиеш. Шуңа күрә һәммәгез дә бу мәсьәләгә зур игътибар бирегез. Вы должны быть примером. Күп балалар булсын, бәхетле булсыннар. Шуңа күрә демография мәсьәләсенә дә игътибар бирергә кирәк. Тагын бер әйтәсе сүзем бар. Менә тормышта иң мөһиме тынычлык. Әгәр тынычлык була икән, бизнеста була, балаларны да үстереп була, бүтән мәсьәләләрне планлаштырып була. 18-е менә сайлау көне. Шуңа күрә бу сайлауларны матур итеп үткәрергә кирәк. Россия дөнья күләмендә үзенең сүзен әйтергә тырыша. Әлбәттә, ул күп кешеләргә, күп илләргә ошамый. Менә әгәр дә ахыргы президентның чыгышын тыңласагыз, ул аны җипләп-җипләп сөйләп бирде. Шуңа күрә шушы эшләр Россия көчле булырга тиеш. Россия эшенә бер кеше дә тыгылырга тиеш түгел. Шуңа күрә көчле лидер кирәк. 18 көнне без дөрес итеп сайлауны үткәрергә тиеш. Шуңа күрә мин сезгә мөрәҗәгать итәм. Минтимер Шәриповичның әйткән сүзләрен ишеткәнсездер инде. Ул безнең иң аксакал абзыебыз. Шуңа күрә менә сезгә дә мөрәҗәгатем шул. Сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәт, уңышлар килгәнегез өчен, күрсәткән хезмәтегез өчен, тырышлыгыгыз өчен сезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич. Илебезнең төрле төбәкләрендә яшәп, халкыбыз мәнфәгатьләре өчен күп хезмәт куйган, авыл хуҗалыгын үстерүдә һәм эшмәкәрлек өлкәсендә зур нәтиҗәләргә ирешкән милләттәшләребезгә республикабызның бүләкләре тапшырыла, шуңа күрә игълан итегез. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Әлки муниципаль районы Түбән Әлки авылының шәхси эшмәкәре Шәйхетдинов Альберт Әсгать улына Татарстан Республикасының фидакарь хезмәт өчен медале тапшырыла. Авыл хуҗалыгын үстерүдәге казанышлары һәм намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре мактаулы исем Әлки муниципаль районы Түбән Әлки авылының шәхси эшмәкәре Шәйхетдинов Дамир Әсгать улына бирелә. Татарстан Республикасы Президенты боерыгы нигезендә татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен шәхси эшмәкәр, Киров өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасы Әсхәтҗанов Ринат Рәшит улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Урал Агротехсервис җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте генераль директоры, Башкортстан Республикасы Татар конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы Зарипов Рәсим Миңнефәрит улы бүләкләнә. Курган өлкәсе Татар конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары, шәхси эшмәкәр Морадымов Газинур Гомәр улы бүләкләнә. Заготсервис җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте директоры, Башкортстан Республикасының Татар конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы Нафиков Вилсур Марат улы бүләкләнә. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте, татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Бөтендөнья татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды директоры Зиннатова Сәрия Файзылхак кызына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Бүләкләнүчеләрне тагын бер алкышлыйк, котлыйбыз. Әлбәттә, бу бүләкләр һәммәгезгә дә тиеш. Чират кына җитмәгән. Монда язучы менә Шәһразиев, шуңа күрә күпме язып бирделәр, шуңа шуның хәтле кул куйдым. Сезне барыгызны да уңышлар, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич. Хөрмәтле милләттәшләр, менә безнең 7-нче Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыенысының тәмамлыйбыз инде. Шуңа күрә безнең резолюциянең проекты бар. Әгәр дә сез каршы килмәсәгез, менә әйткән безнең теләкләр буенча, менә Рөстәм Нургалиевич күп кенә фикерләр әйтте, шуларны без язып кабул итербез. Бүтән фикерләр юкмы? Шуңа күрә мин моны кулларыгызны раслау өчен кулларыгызны күтәрүегезне соң, кем риза, кулларыгызны күтәрегез әле. Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар бердәм кабул иттек. Шуңа күрә шуны бергә Алла бирсә эшләрбез. Һәм без икенче елга март аенда шушы сан белән барыбыз да җыелырбыз. Шуңа күрә темалар бар, практикалар бар. Менә без әйтәбез инде, яңа гына безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич 18 март турында әйтте, әйтәсем килә. Безнең Рөстәм Нургалиевич ул Татарстан гына президенты түгел, ул бөтен татарларның президенты. Аның указы буенча без күп кенә өлкәләрдә булдык. Татар автономия җитәкчеләре белән очраштык һәм әйтәсем килә, Рөстәм Нургалиевич бөтен җирдә дә аңлау бар. Безнең татар халкы Рәсәй буенча без 5 миллион 5 миллион халык яши. Шуңа күрә 18 март көнне үзебез, гаиләләребез, дусларыбыз, күршеләребез белән барып матур итеп сайларга тиешбез. Шуңа күрә мин тагын сезгә игътибар әйтәм, ул безнең Милли Шура президиумында да кабул иттек. Шуңа күрә Алла бирсә, барыбызга да тынычлык кирәк, барыбызга да өмет кирәк, барыбызга да шулай җыелып горурлык кирәк. Шуңа күрә тагын бер кат бик зур рәхмәт һәм иң зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә үзебезнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка 2 сәгатьтән артык монда булып, шундый матур сүзләр әйткән өчен һәм безгә һәрвакытта да булган өчен бик зур рәхмәт. Менә халык басып әйтә, бик дөрес. Андый-мондый татар кадны булган дусларыгыз, иптәшләрегез булса, аларга да әйтегез безнең сүзләребезне. Бик зур рәхмәт, шуның белән пленумны тәмамлыйбыз. Хәзер программа буенча рәхмәт.